26 бүлек. Дачадан шәһәргә күчеп урнашу өчен шулай да фатир тиз генә табылмый. Бергәләшеп эзлиләр. Фатир җайлы да, арзан да булсын. Әлбәттә, мондый шартларга андый нәрсәне табу бер кайда да ансат түгел. Ниһаять, шәһәргә бер баруында әти кечек Аяс-Суфия тирәсеннән бер фатир ошатып кайта. Әнием белән Гайша апа да күргәч, аны хуп табалар. Шул ук көнне бәясен килешеп, күченергә булалар. Фатирга күченү мәшәкатьләре башлана. 11 сентябрь көнне иртүк торып чәй эчтек, дип яза әнием истәлегендә. Әйберләрне кичтән үк бәйләп калдырганга, таң белән үк аларны хамалларга биреп җибәрдек. Көн яңгырлы. Ул төне буе яуса да, бер әзерләнгәч, бу вак яңгырның бетәсе юк дип, без китәргә уйладык. Әйберләр каекта китте. Без үзебез исә иртәнге пароходка өлгерә алмадык. Мандолина, лампа кебек нәрсәләрне кулга алып, Хуҗа әби белән саубуллашып, пристаньга юнәлдек. Пароходта тыгыз, халык күп. Безнең мандолиналар тотып керүебезне күргәч, пассажирлар көлешәләр. Сөннәт туена барасызмы әллә диләр. Чөнки Истанбулда, гомумән, шәреккә хас сөннәт туйлары бик шау-шулы, зур булып уза. Әниемнәр шулай яңа фатирга урнашалар. Әти полиция идарәсенә барып, яңа адресны теркәтеп кайта. Бәхеткә каршы, Грециядән бик күп он килгән чак була. Берничә көн икмәкне хәтта язусыз да бирәләр. Әни үзе, хәзерге исән-сау чагым дип, Истанбулдагы Фатих базарына төшеп, май, он кебек ашамлыклар алып кайта. Таныш-белешләреннән үзләренә кирәкмәс карават, урын җир кебек әйберләр алып тору турында сөйләшеп куя. Һәр көн мунча керә. 15 сентябрь көнне әнием үзе яратып сайлаган булачак кендек әбисе Расыйха ханымга барып килдек ди. Синең вакытың бик җиткән инде, ди аңа Расыйха ханым. Өйгә кайтып, кичен ашап-эчеп яттык, дип яза әнием. Аннан һәммәсе йокладылар, минем кәефем китә башлады. Кая гына ятсам да урын ошамый. Минем кәефсезләнүемне Гөлсем җиңги дә сизде. Ул да үз бүлмәсеннән минем янга керде. Байтак торгач, авырый башладыгызмы әллә дип, ул минем яныма килде. Кендек әбисенә хәбәр итәргә кирәк дип, ул Кадирны уятты. Расыйха ханым да килеп җитте, таң аткач диде. Таң аткач, мин авырыйм. Авырып киткән арада ашап-эчеп алам. Иртәгесен Расыйха ханым мине карады да, ахшам диде. Үзе чыгып та китте. Ярый әле озак югалып тормады. Мин бик курыккан идем. Сәгатьләр, минутлар бик акрын үтә. Акрын гына икенде вакыты җитте, аш булдырдылар. Мин дә ашап алдым. Ахшам вакыты да җитте. Мин инде бала тууыннан өмет өздем. Утлар алынды, һаман юк та юк. Авыру ешрак килмәсме дип, коньяк та чирттеләр. Ләкин файдасыз, йөреп тә карыйм, ятам да, һаман юк назлы кунак. Ниһаять, бик озак газапланганнан соң, 1915 сәнә милади, 1333 хиҗри, 16 сентябрь, 20 Зөлкагъдә, чәршәмбе көн төнлә сәгать 10:30 бала дөньяга килде. Җиңги ир бала дөньяга килде дип, минем сәламәт котылуымнан өйдәгеләргә хәбәр бирде. Баланы калдырдылар. Аны караватка, мине идәнгә, тыныч йокла инде дип яткырдылар. Кендек әбисен озатып кайткач, Гайшәләр шатлыктан самовар куеп чәй эчтеләр. Соңыннан Гөлсем җиңги минем янда, башкалар түбәнгә төшеп яттылар. Иртәгесен минем бүлмәмне җыештырып, идәннәрне юып, мине караватка салдылар. Балага мәммә бирергә теләдек, алмый. Мәммә сөт белән тулы, бала алмый. 3-4 көн шулай азапландык, соңыннан егет бераз имә башлады. Инде бер вакыт миңа исем кушу проблемасы алга килеп баса. Кендек әбисе егеткә минем исемемне кушыгыз, Расых дип атагыз ди. Әниләр шаяртып, мин исемсез чакта Әптәрәшит дип йөртәләр. Әти исә көннәрдән бер көнне аралашып йөрешә торган дус ишләр белән киңәшләшкәннән соң, миңа хуннарның Атилла хан исемен табып кайткан. Әнием миңа исем кушуны түбәндәгечә яза. 7-нче көнне балага исем куштырабыз, дип хәзерләнделәр.
Кунакларны көндез сәгать 2-гә дип чакырсак та, чакырулы кунак булгач, назландырып 3нче яртыда гына Ләбип, Гариф, Касыйм, Кавый әфәнделәр килделәр. Алар югары катка менеп утырдылар. Баланы арулап, туйдырып Кадир өскә, кунаклар янына алып менеп китте. Менгәч тә син куш дип назланмыйча гына Русия студенты булган кеше Ләбип мәгъзүм кычкырып азан әйтеп исем куша башлый. Ахры өйләреннән үк исем кушасын сөйләшеп килгәннәрдер. Безнең кечкенә Әптерәшит тиз арада Атлыхан булып куйды. Кадир базардан ак роза чәчәге алып кайткан иде. Үскәч үзенә күрсәтербез дип, ул өстәлгә куелды. Ул роза чәчәге кипкән, кечерәйгән, хәтта төсен югалткан хәлдә булса да, әле дә миндә, китап битләре арасында саклана. Әниемнең истәлегеннән тагы берничә ел китерәм. 5 октябрь. Бала дөньяга килгәнгә 19 көн булды. Гарәфә көн иртәгә гает. Идәннәр юдык, кичкә таба Гөлсем җиңги белән мунчага киттек. Барганда хәлем китте. Мунчага кереп, хәлем бөтенләй бетмәсә ярар иде дип, Кадирның сүзен тыңламавыма үкенеп тә куйдым. Байтак вакыт юынып утырдым. Алай артык хәл китмәде. Мунчада кеше ифрат күп, общий. Мин христианнар ягына кердем. Анда кеше юк диярлек. Өйгә сусап кайттык. Ләкин никадәр сусасак та, безне самавырлар куеп көтүче тута, сеңел кебек шәфкатьле затлар юк монда. Әнием шулай әкрен генә аякка баса, йөри башлый. Ләкин аның күңеле һаман төшенке. Минем дөньяга килүем булай да авыр тормыш сөргән гаиләнең хәлен тагы да авырайта һәм айрата, әниемә зур мәшәкатьләр өсти. Мин биредә үзем өчен бик җитди бер мәсьәләгә тукталырга тиеш. Документларымның барысында да, матбугатта чыккан биографиямда да туган елым 16-нчы, туган шәһәрем Троицки дип язылган. Хәлбуки мин Троицкидан бик еракта туганмын. Ничек инде алай? Син димәк, ялган мәгълүматлар биреп, барыбызны да алдагансың диюләре бар. Кызганычка каршы шулай килеп чыкты шул. Дөньяга килеп бераз вакыт узгач, минем туу хәбәрем Троицкига җиткерелә. Хат бик озак бара. Зәйнулла бабай мине, күрәсең, хат килгәч тә әле үзенең мәчет кенәгәсенә теркәми торган булса кирәк. Шулай итеп, ул заманда туу турындагы бердән-бер ышанычлы документ саналган мәчет кенәгәсенә мине 1916 елда туган дип терки. Бу минем туган елымны һәм туган җиремне исбат итә торган бердән-бер документ булып килде. Кыскасы, мин 1 елга соңрак Троицкида туган кеше булып исәпләнәм. Хәер, әниләрем миңа Истанбулда тудың дип әйтмәсәләр, мин моңа бер кайчанда ышанмаган булыр идем. Чөнки күңел күзем ачылганда, тирә-юнемдә бары Троицки мөхитен генә күрдем. Хәтердә ичмаса, берәр бәләкәй генә истәлек саклансынчы Истанбул тормышыннан. Юкса кайберәүләр үзләренең 2 яшьлек вакытларында хәтерлиләр. Туган илгә кайтканда миңа 2 яшь ярым була. Әтиләр Кара диңгез аша чыкканда, пароходта синең ишеккә бармагың кысылды, син бик ачык чырылдап елый башладың дип сөйләделәр. Һич югында шул бер деталь истә калырга тиеш иде кебек. Ләкин мин анысын да хәтерләмим. Әниемнең күңел түрендә һаман уку, белем арттыру өмете көйри. Ул әз генә тернәкләнә башлау белән үзенең тыелгысыз теләген кабатлап әтине дә йөдәтә башлый. Бик аптырагач, әти көннәрдән бер көнне Истанбулда алдынгы саналган бик атаклы кызлар мәктәбенә барып сөйләшә. Аның хуҗасы һәм мөдире Сатык бәй әтине мәктәптә мөгаллимәләр сыйныфы бар, теләсә хатыныгызны шунда кабул итәрбез дип җибәрә. Әнием өчен бу искиткеч шатлыклы бер хәбәр була. Ни өчен соң ул Истанбулга бару турында хыялланган? Аның алдынгы мәктәпләрендә укып белем алу өчен түгелмени? Әнием инде хәзер шул мәктәптә уку белән дәртләнеп, янып яши башлый. Әле үк мәктәпкә барып, ныклап белешергә, сөйләшергә җай юк. Сәламәтсезлек, гаилә, бала. Аннан укыган өчен елына мәктәпкә 4,5 лира акча түләргә кирәк. Андый акчаны арттыру, гаилә бюджетыннан каерып үзеңә алу, әнинең кулыннан килә торган нәрсә түгел. Әле дә алар Троицкидан киләсе акча исәбенә Галибәкләрдән бурычка алып кына яшиләр бит. Әти бер китапханәдә эшләштергәли. Ләкин аның хезмәт хакы, теге кем әйтмешли, чебен чукындырырлык та түгел. Гайша укый, әни исә бала яныннан китә алмый. Әнием истәлегендә. Без
акчабыз бетеп, Гали бәкләрдән бурычка акча ала башлагач, хәл кысынкылыкка каласын белеп, хезмәтчебезне дә чыгарырга булдык, дип яза. Аның китүенә бар эшнең миңа калып, миңа хезмәт итәргә кирәклегеннән дә курыкмыйм. Бар хафаланып баш ватканым мәктәпкә керә алмавым. Алар кабул итәм дип торганда, шулкадәр галим, бөек затның мәктәп капкасы ачык булып торганда, бу маникларның булуы бары минем бәхетсезлегемнән генә. Я Алла, бу көнгә кадәр мин ничек өмет, хыяллар белән яшәп килдем, ләкин арттан куып барсам да, бернигә җитешә алмадым. Газеталарда Болгар белән Австрия арасы диңгез юлыннан ачылган дигән хәбәр басыла. Безнең әсирләр юл шулай ачылса, бәлки әйберләр арзанаер иде дип өметләнәләр. Юкса газның укасы 14 груш, керосинның 13, бер шырпы кабы 1 груш. Галибәкләр бурычка күп бирә алмыйбыз дип торалар. Әле җитешмәүчелек өстенә тагы менә нинди кайгы килеп баса. Көннәрдән бер көнне әтине урамда тотып гаскәри хезмәткә ала башлыйлар. Имеш, барлык чит ил кешеләрен армиягә алырга дигән фәрман килгән. Бу хәл бөтен гаиләне тетрәтә. Әнием бала күтәргән килеш ярдәм эзләп, якташларга йөгерә. Абруйлы кешеләрдән ярдәм исти. Мең бәлә белән консуллык ярдәмендә генә бу эшнең очына чыгып, әтине солдаттан калдыруга ирешәләр. Ләкин алай да вакытлыча гына. Кылыч югыйсә, һаман баш өстендә асылынган килеш кала. Әнием көндәлегендә бу турыда менә нинди ачы сүзләр тезгән. Менә нинди зур кайгы төште башыбызга. Әгәр Кадирне Мисырга, я Чынаяк кальгага гаскәр итеп җибәрсәләр, ни хәлләр итәрбез? Кадир урамга чыкса, тотып алмадылармы дип, кайтып кергәнче, я ул өйдә калып үзем чыгып китсәм, аны алып китмәделәрме дип ут йотып яшим. Каракүл яныннан кайткан вакытларда, Атилланы ялгыз калдырырга кызганып, баланы күтәреп чыккан Кадирым күренмәсме дип, тирә-юнемә карангалап узам. Я Алла, гарәптә ни кадәр кайгы хәсрәтләр кичердек. И Аллам, безне шулай җәфалану өченмени бу төрекләрне шул кадәр залим, вахши итеп яраттың? Без дә аларның дин, кан кардәше түгелмени? Монда татарлар аларга карата ни кадәр мәхәббәт белән килгәннәр. Ә сез төрекләр безне үзегезнең вахшилекләрегез аркасында ни кадәр издегез, җәфалар, бәләләр күрсәттегез. Һәм үзегезгә карата бездә ни кадәр нәфрәт уяттыгыз. Ятып калганчы атып кал дип, әнием соңгы саламга тотынырга була. Ул кайчандыр үзләрен кунакка чакырган якташ кеше Исмагыйль хаҗиларга акча сорап бара. Икенче көнне үк шундый йомыш белән Галибәкләргә бара. Ничек тә әтине гаскәри хезмәттән коткарырга кирәк. Аңа бу эш акча төрткәндә генә мөмкин диләр. Әйе, коткарырга. Шуның өчен дә әти армиягә эләкмәсен дип тә калмадылармыни алар бу газап эчендә. Ләкин эш барып чыкмый. Исмагыйль бабай 11 лира, Галибәктә 11 лира гына биреп тора алалар. Ә 44 лира кирәк. Авыр көннәр, кылыч астында көн күрү вакытлары байтак дәвам итә. Күрәсең, ул вакыт Төркиядә чит ил кешеләрен армиягә алу киң таралган булса кирәк. Бу эшкә Греция һәм Австрия протест белдерәләр. Шуннан соң гына бу башбаштаклык туктала. Әни бу чорда үзенең көндәлек истәлекләрен элеккечә тулы итеп, тәфсилле рәвештә язып бармаган. Ул үзенчә аерата игътибарга лаек күренгән вакыйгаларны гына һәм үзенең рухи халәтен генә теркәп бара. Бераз күңел тынычланды, дип яза ул. Исмагыйль бабайның акчасын кире кайтарып бирдек. Шул вакытларда Гайшә Солтани мәктәбеннән Дарел-Мәгалимәткә 5-нче татбигат сыйныфына күчте. 31 декабрьдә безгә кунаклар килде. Яңа елны каршы алабыз дип, сәгать 12гә кадәр мандолин уйнап, җырлап, биеп вакыт уздырдык. 15нче ел бик авыр булган иде. Ходаем, 16нчы елны көтелгән шатлыклар белән уздырырга язсын. Гыйнвар да керде. Көннәр бер-берсенә охшап, әкрен генә үтәләр. Һаман солых көтәбез. 25 декабрьдән соң инглизләрне Җынак кальгадан куып җибәрделәр. Ул көнне төрекләр рухлы гына милли бәйрәм ясаганнар. Без белмичә өйдә калдык. Декабрь ахырларында Ләбиб, Зиннәт әфәнделәр килде. Бездән кайтышлый Зиннәт Науширван әфәндене полиция тоткан. Әҗнәбиләргә, ягъни чит ил кешеләренә төнлә урамда йөрү ясак имеш.
Шулай гомер әкрен генә үтеп тора. Мин дә хәзер ирекле сыйфатында Дарелфөнүнгә атнага 4 көн лекция тыңларга йөрим. Яңа елның гыйнвар, февраль айлары матур гына үтте. Февраль бигрәк матур. Чәчәкләр ачыла, агачлар яфрак яра. Нәкъ бездәге май числосы кебек. Март начаррак узды. Һавалар суык, җилле, бик яман су. Безнең хәл кыенлаша бара. Әйберләр ифрат кыйммәт. Мартның 20-ләрендә Троицкидан Стокгольм аркылы бер хат алып шатландык. Бурычлар күбәйде. 3-4 көн ашсыз үткәргән чаклар бар. Бүген 31 мартта Ханымнар җәмгыятенең инглизләрне шәһәрдән куу мөнәсәбәте белән оештырылган бәйрәмендә булдык. Өйдә ризык юк. Кадир аптырап тагы Галибәкләргә акча сорарга китте. Ах, Раббым, кайчан котылырбыз бу караңгы өметсез хаяттан? Бу фатирыбыз диңгезгә, диңгез буен кичә торган паром юлына карап тора. Паромнар кичләрен бигрәк тә моңлы итеп, әдәмне уйлата, елата кычкырталар. Иртәгә 1 апрель. Ул ай ничек үтәр? Истанбулга килеп урнашканга да 1 ел булды. 13-нче елны Чистайда идем. 14-нче елда Троицкида. Хәзер Истанбулда. Киләсе елларда кайларда булырга язган. Кеше башына 100 дәрһәм, 300 грамм чамасы икмәк бирәләр. Ул кечкенә генә икмәкнең чиреге. Итнең укасы 25 груш, 2 сум. Һәр нәрсә шулай кыйммәт. 1916 сәнә. Сентябрь. Сәгатьләр, көннәр, һәфтәләр, айлар һич туктамый узып торалар. Җәйбез дә узды. Кара йөзле, салкын чырайлы, рәхим шәфкатьсез кыш килә. Яңгырлар яугалый, иртә-кич салкын. Августта минем туган көнемне уздырдык. Таныш-белешләр таңга кадәр бездә булдылар. 16 сентябрьдә, җомга көн, Атилланың да 1 яше тулды. Үзе кәефсез, 6 теше чыкты инде. Һәммәсен бик авыр чыгарды. Вә бик ябыкты. Үзебезгә дә төннәрен тыныч йокы юк. Бүген 17 сентябрь. Хәзер сәгать 1. Мин ялгыз, әллә нигә ичем пуша. Греция сугыш башлады. Әйбер бәяләре тагы артты. Август айларында өйдән акча алдык. Бу юлы да Сатык-бәк мәктәбенә кермәкче булсам да, насыйп булмады. Хакы безнең өчен бик кыйммәт. Ирекле булып кына уку файдасыз, шәһадәтнамә бирмиләр. Шуңа күрә эшкә кердем. Ходай муаффәкыять бирсен. Монда мин куш тырнакларны ябып шуны әйтергә тиеш булам. Әни үзенең язмаларында нинди эшкә керүен язмый. Ул исән чакта аның бу турыда сөйләгәннәрен дә хәтерләмим. Минем юравымча, үзе белгән тегү-чигү эшенә кергәндер ул. Бүген 9 Зөлхиҗҗә, 24 сентябрь, Гарәфә көн. Иртә сәгать 5-тә йокымнан торганда ук елыйсым килеп, кәефсез уяндым. Эштә бик пыша, сугыш бетү ихтималы, туган илне, әнине, абыйларны уйлап уяндым. Атилла да күренми. Ни теләсәң шул юк. Әниләрнең хәлен хатларда язмыйлар, һич белеп булмый. Бик сагындым. Исәпли башласам үзәкләрем өзелә. Бер ни дә уйламый, Атилла белән генә мәшгуль булсам, гомер узганын тоймыйсың. Кадир бүген консулга китте. Бу айларда тагы тотып яба башладылар. Быел һавалар бик иртә суытты. Узган ел бу вакыт эссе иде әле. Кыш бик каты булыр диләр. Ходай ярдәм бирсен. 25 сентябрьдә гаеттә узып китте. Төнлә давыл булды, шуңа күрәме ил турында уйландыра. Кичә кичен танышлар килде, һава әйбәт иде. Ай яктысында һавада йөрдек. 3 октябрь 1916 сәнә. Минем бик эчем пыша. Атилланы Хуҗа әбигә калдырып, үзем Гадилә ханымнарга киттем. Бу якташ кызның Сатык-бәк мәктәбенә укырга киткәнен ишетеп, гаять мәгъзүн хәлдә. Үземнең кара бәхетемә ләгънәтләр укый-укый өйгә кайттым. Без бәйрәмгә кадәр үк Гадилә ханым белән Сатык-бәк мәктәбенә барып, андагы шартлар белән танышып кайткан идек. Ул Нуретдин әфәндедән иреннән рөхсәт алган иде. Кичә Гадилә килде. Кичә язылырга барган идем, алып калдылар. Еллык 22 лира бирдек ди. Дәресләрнең шәплеген сөйләп, мине ифрат кызыксындырды. Ул шуларны сөйләгәндә, мин үземне бөтенләй авыру хәлендә тойдым.
2 елдан бирле ак-зар итеп тә шул мәктәпкә керә алмаганга ут йоттым. Кадир белән электән үк сөйләшеп куйган вә үз шартым белән кабул итсә, кермәкче булган идем. Гадилә ханымга иртәгә мине көт, мәктәпкә бергә барырбыз дидем. Кичке 10. Гадиләне илтеп куйдык, йокларга яттым. Һич кенә дә йокы алмый. Барыргамы, юкмы? Ни булып бетәр? Кадир да йокларга ятты. Аның белән дә сөйләшеп карыйм, ул бару ягын куәтли. Мине дә бәлки кабул итәрләр, ятып калганчы атып кал дигәннәр бит. Ниһаять, барып карарга булып йокыга талганмын. Иртән сәгать 5-тә мине Атилла уятты. 6-га кадәр аның белән шаярып яттым. Аннан торып эшкә керештем. Йөрәгем урыныннан чыгып китәрдәй булып тыпырчына. Күңелдә өмет белән өметсезлек көрәшә. Гайшә белән генә чәй эчтек. Кадир йоклый иде. Аны уятып, үземнең китүемне Гайшә белән икесенең дә догада торуларын үтенеп, елларга җитешеп, Аллага тапшырып, теләк тели-тели Гадилә ханымнар өенә юнәлдем. 4 октябрь көнне иртә белән сәгать 9-да Баязит мәхәлләсендәге Сатыйкбәк мәктәбенең мәһәбәт зур капкасыннан бисмилла әйтеп, Гадилә ханым артыннан барып кердем. Бинага кердек. Бераздан Сатыйкбәк үзе дә безнең янга килде. Аякка басып күрештем, гозеремне әйттем. Мине мөгаллимә булганым өчен үз мәктәбенә имтихансыз нисез алды да куйды. Менә көтелмәгән, булуы мөхәл тоелган бәхет. Инде бу дөньяда булмый дигән нәрсә юк икән. Бары юлыңнан язмый барып, аны таба белергә генә кирәк. Я Алла, бу кадәр дә рәхмәтең киң икән синең. Мин бәндәңне дә җәннәткә керттең бит. 2 ноябрьдә Көчек Аясуфиядан Дүз Дәрья мәхәлләсендә Гадилә ханым әниләренең өенә күчтек. Мәктәптә укулар дәвам итә. 29 ноябрь көнне мине тәнәфес вакытында аска чакырып алдылар. Түбән төшсәм ни күрим, Кадир утыра. Янына баруым булды, сөенче ди. Солых булачагын әйтте. Мин дә шашып калдым. Тиз генә Гадилә ханымга хәбәр иттем. Я Алла, рәхмәтең киң. Без мохтаҗ бәндәләреңә дә якты көн күрсәтерсең икән. Егерме җиденче бүлек. Шул кадәр зур өметләр баглап, барлы-юклы акчаларыннан түли-түли кергән мәктәптә укый башлавына күп тә үтми, әниемнең ул уку йортыннан гайрәте чигә. Баксаң күрсәң, ул бер дә ис китәрлек Европача белем бирә торган мәктәп түгел икән. Әниемнең көндәлеген укуны дәвам иттерик. Мәктәпнең ни икәнен эченә кереп укый башлагач белдек. Тышы шундый җәннәт кебек вә мөнтәзам күренгән бер нәрсәнең бераздан күз буяу булганлыгы аңлашылды. Берәр ай үткәч тә мөдирнең кем икәнлеге дә беленде, дәресләр фаниләште. Табигать дәресләре соңга таба бөтенләй бетте. Без дә монда керүебезгә вә югалган акчабызга үкенә ачына башладык. Шулай кыш якынлашты. Вакытлыча бездә торган әби дә китте. Февральдә Кадир белән Атилла өйдә утырдылар. Бары пәнҗешәмбе кичләрен генә өйдә тупланып театрлар уйныйбыз, кичәләр ясыйбыз. Шулай тагы бер кыш узды. 20 майда табигатьтән имтихан булачак. Ни өчендер, күрәсең, татар җанлы кешеләр булуыбыз өчендер, сыйныфта беренче укучылардан баруыбызга карамастан, Сатыйк безне имтиханга кертмәскә тели. Барыбер кердем. Майның 2-сендә үк без Истанбулдан Шөңгөл киенә, Каюм абзыйларга, бер бакчага күчкән идек.
Шуннан йөреп, ниһаять, имтиханнарны төгәлләдем. Көннәрне бугаз эчендә бик тук яшәмәсәк тә хозур гына үткәрәбез. Көндә мосафирлар, Фәйзи бәкләр дә якшәмбеләрдә килеп куналар. Имтихан көннәрендә Гадилә ханым 15 көнләп бездә ятты. Җәй үтә, тормышлар тагы авырайды. Июль бетеп августта керде. Миңа тагы эч пошу, сагыну авыруы килде. Көнен дә, төнен дә елыйсы килә. Бер көндә биредә яшисем килми. Бейрутка мөгаллимә итеп алып китәләр икән. Анда китәргә уйладым. Истанбулда мөгаллимә булып урнашырга да теләдем. Ләкин күңелем берсенә дә тартмый. Нишләмәк кирәк? Ниһаять, китү өчен рөхсәт сорарга булдык. Тәмам туйдык ачлыктан. Бездәге 1 тиенлек кечкенә түгәрәк булка монда 16 груш. Балага ашатырга жүнле бер нәрсә юк. Май юк, ит юк. Булса язу белән генә. Өйдәгеләр белән сөйләшеп, шулай да китәргә булдык. Рөхсәт кәгазьләре булдыру өчен Әнвәр пашаның кулы кирәк. Ул читтә. Шуны көтәбез. Ноябрь азакларында гына кайтты ул. Безгә Бейрутка китәргә рөхсәт бирелде. Шатлык белән көлә-көлә әйләнеп кайтырга язсын. Яңа фатирга күчтек. Инде тиешле документлар көтә-көтә ноябрьдә узып китте. Газеталарда Россиядагы вакыйгалар турында язалар. Анда инкыйлаб, революция. Ләкин безнең мусафирлар берни дә аңламыйлар. Чөнки дөреслекнең эчендә булмый торып аңлау читен. Бер газетада болай язылса, икенчесендә бөтенләй капма-каршы сүзләр. Җитмәсә, Россиягә бәйләнеше булган һәр гаиләнең үз имеш-мимеше. Бер заман безнең әсирлектә калган якташларга Россиядә патша төшерелүе турындагы хәбәр килеп җитә. Бәлки сугыш шуны гына көтеп торгандыр? Юк. Беркем дә сугышны туктатырга җыенмый. Газеталар сугыш кырларында һәлак булган кешеләр турында һәр көн язалар. Истанбулдагы Хилал Әхмәр шифаханәсенә һәр көн яралы гаскәриләр килеп тора. Азык-төлек, кием-салым җитешмәүчәнлек көннән-көн арта. Безнең әсирләр җыелалар да туган илдәге хәлләр турында сөйләшәләр. Белсәң иде, ниләр булган икән анда. Әни кебек дәртлеләр, батырраклары менә шуның эчендә кайнасаң икән хәзер дип ашкыналар. Әммә шулай да берәү дә Россиядагы революция, андагы эчке агымнар, андагы коммунистлар оештырган хәрәкәтләр, гомумән, коммунистлар дип аталган кешеләрнең мәсләге, максаты белән тирәнтен берәү дә таныш түгел. Ә мохтаҗлык, ачлык, фәкыйрьлек көннән-көн муенны ныграк буа. Тизрәк Бейрутка. Һич югында ачлыктан котылу өчен генә булса да китәргә. Анысы да әле аның тиз генә хәл кылынмый. Төркия бюрократиясе һаман рөхсәт кәгазе бирми интектерә. Россиядә исемнәре газеталарда язылган коммунистлар властьны үз кулларына алганнар. Хәзер вакытлы хөкүмәт башында утыручылар сөрелгән. Керенский дигән вакытлы хөкүмәт башлыгы качып котылган. Ләкин кемнәр кулында соң хәзер дәүләт? Кем соң ул коммунистлар? Кайбер имеш-мимешләргә караганда, коммунистлар эшчеләр, крестьяннар ва солдатлар мәнфәгатен күзәтүчеләр имеш. Алар вак милләтләргә дә хокук бирәчәк. Я Хода! Әгәр дә бу чыннан да шулай икән, димәк, Россия бөтенләй яңа дәвергә аяк басачак. Ә көннәр үз чиратында һаман аккан судай узып торалар. Нихәтле авыр булмасын, вакыт бер генә секундка да терәлеп тормый. Менә тагы көз үтеп, кыш ае керде. Ул да уза. 1918 елның 4 мартында әти иртәнге чәен эчмичә, әлегә очы-башы күренмәгән рөхсәт кәгазе артыннан йөрү өчен өйдән чыгып китә. Гадәттәгечә аны өйдәгеләр 4 күз белән көтәләр. Буш аш та пешә. Әйберләрне дә җыеп, юлга әзерләнергә уйлыйлар. Аннан тагы булмас дип, ул ниятләреннән кире кайталар. Кич була. Бер заман әтинең баскычтан менә башлавы ишетелә. Әни булай яза. Баскычтан Кадир өскә менә башлады. Йөрәкләребез тибүдән тукталды, тын да алмый торабыз. Ә Кадирнең йөзе шат. Ул 2 юл бердән ачылды диде. Русиягә пароход бар. Безгә шуңа утырып кайтырга мөмкинлек туды. Әлбәттә, мондый чакта әниләрнең кайсы юлны сайлыйсы мәгълүм инде. Шунда угалар туган илгә, Брест солыхы төзелгәннән соң, беренче тапкыр Россиягә карап, Кара диңгез кичүче пароход белән кайтырга булалар.
Карар икеләнмәстән кабул ителә. Шул ук минутта юлга җыену ыгы-зыгысы башлана. Әзерлек төне буе бара. Чөнки пароход Россиягә иртәгә көндезге 2дә китәчәк. Ашыгычлык аркасында байтак танышларына хәбәр дә итә алмыйлар. Шуңа күрә озатучылар арасында танышлардан бары 2 генә кеше була. Әнием истәлегендә болай яза. Пароход Истанбулдан кичке сәгать 5:30-да гына китте. Берәр сәгать баргач, бугаз авызы сары җирдә тукталып торды. Без чәйдән соң ятып йокладык. Иртән югарыда кешеләр йөри башлагач уяндык. Пароход һаман алга бара. Без каютада өчәү. Гайшә, Атилла, мин. Каюта гаять гүзәл 1нче класс. Кадир аерым үзе бер каютада. Бүген 7-се. Һава матур, рәхәт, һаман алга барабыз. Руслар безне каршы алу өчен 45 миль ара узганнар. 6 сәгатьтән Феодосиядә булырбыз диләр. Сәламәт кенә барып җитик. Миңа диңгезнең тәэсире аз. Атиллага бөтенләй тәэсир итми. Ул шат, уйный, аны һәркем сөя. 8 март 1918 сәнә. Сәгать 2дә Феодосиягә якынлаштык. Безне музыкалар уйнатып каршы алдылар. Алдагы бөтен мәйдан халык белән тулган. Брест солыхыннан соң әсирлектән котылып кайткан кешеләрне туган ил шулай тантаналы рәвештә каршы ала. Әни истәлегендә эчке кичерешләрен язмый. Ләкин 4 елга якын михнәтле сәяхәттән соң туган ил туфрагына аяк басу, аларда гомергә онытылмаслык шатлык тудырганын аңлавы читен түгел. Аннан соң нәрсә? Аннан әтиләр күп мәшәкатьләр чигеп поездда Троицкига кайталар. Ләкин мондагы мәшәкатьләр үзеңнең туган өеңдәге мәшәкатьләр генә. Мондый мәшәкатьләргә түзәргә була, моңа зарлану уңайсыз. Һәм әнием бу турыда зарланып бер сүз дә язмый. Ниһаять, әниләр утырган тыгыз, тынчу вагон Троицки таш вокзалының нәкъ каршысына килеп туктый. Бөтен перрон халык белән тулган. Я Хода, бу кадәр ишле туган тумача. Дус иш илдә безне көтәдер дип уйладылармы соң әниләр? Әнием Дәү әнине, Шакир абыйны, Хаҗар апаны бер юлы барысында кочып ала. Шатлыктан елашу, шатлыктан көлешү, аннан хәл-әхвәл турында бетмәс-төкәнмәс сүз китә. Менә шулай әнием белән әтиемнең хаҗга бару одиссеясе тәмамлана. Егерме 8-нче бүлек. Эшләр ничегрәк тора, Агриппина Евграфовна, дип курка-курка гына сорау бирәм. Апа берни дә юк бит әлегә дигәнне аңлатып, күзләрен зур ачкан хәлдә миңа текәлде. Тәгаен ул да минем өчен пошына кебек. Минем хәсрәтем йөземә үк бәреп чыккан булса кирәк. Ул ихлас күңелдән минем өчен көенә, кашларын җыерып аска карый. Аннан җитәрлек тинтерәттеләр инде сезне дә, кадерлем, диде. Ачуланып председатель ишегенә күз ата. Мин тирән сулыйм да, башны иеп гадәттәгечә ишеккә таба юнәләм. Акланырга теләгәндәй секретарь апа үзенең Антон Ивановичка минем турыда мотлакан әйтәчәклеген сөйләп кала. Мин тагы урамда, һәм бераздан тагы үземнең скверымда. Башка төрле уйлар килә. Сибелгән муенса энҗеләредәй хатирәләрне тагы бер җепкә тезә башлыйм. Нәрсәдә тукталган идем әле? Әйе, без әнием белән Лидия Васильевналарның караңгы булса да тыныч бүлмәсендә яшибез. Әни көндәлек аш-су әзерләп иртүк мәктәбенә китә. Гадәттә ул караңгы төшкәч кенә кайтып керә. Аның өстендә кыска плюш пальто, аягында ботинка. Бу плюш пальто кайчандыр яңа, озын, матур иде. Ул искерде. Шуннан аны әнием үзе кыскартып яңартты. Әнием арый, бик туңа. Мин дә аны кызганам, ләкин бернинди ярдәм күрсәтә алмыйм. Ярый әле,
Жоржикларга күчеп, 1-2 ай яшәгәч, Ташкенттан кунакка Шакир абый кайтып төште. Әниемне ул да кызганды булса кирәк, яшькелт презент итекләрен аңа калдырды. Әни әнә шул үзенә зуррак булган итекне чылгау өстенә чылгау чорнап киеп йөри башлады. Шулай да итек брезент кына бит. Салкын көннәрдә әнием өйгә кайту белән барыбер гадәттәгечә ялангач тәпиләрен җылытып мич янында утыра. Миңа ни әйтсәң дә, әнием белән бергә булгач бик рәхәт. Ашау яклары да яхшырды. Хәзер авызга тәмле-томлы да эләккәли. Дөге дигәннең кибетләрдә эзе дә юк. Ләкин әнием тапкыр. Ул көннәрдән бер көнне пылауны гадәттә перловка дип аталган арпа ярмасыннан пешереп карады. Һәм әйтергә кирәк, бу тәҗрибә бик тә уңышлы чыкты. Аннан истә калганы тагы шул. Ул вакытларда Казанда Торксин дип аталган берничә кибет ачылган иде. Ул кибетләрнең вазыйфасы исеме буенча караганда чит ил кешеләрен тәэмин итү булса да, асылда дефицит товарлар исәбенә җирле халыкның алтынын җыю иде. Әнием үзенең алтын йөзеген сатып, шул кибеттән көннәрдән бер көнне өйгә какао һәм тагы ниндидер затлы ашамлыклар алып кайтты. Әниемнең алтын йөзеге шулай безгә бәйрәм сыйларыннан авыз иттерде. Безнең хуҗалар бик әйбәт. Без алар белән туганнар кебек тату яшибез. Жорка да әдәпле һәм әйтер идем, интеллигент җанлы, менә дигән егет. Без аның белән ял көннәрендә өйдә бергә булабыз. Кай чагында безгә Митя керә, чөнки шул ук урамда торабыз, ара ерак түгел. Митя кергәндә без көрәшеп, әүмәкләшеп көч тә сынашабыз. Кай чакларда бәхәс куба. Барыбыз да бик җитди рәвештә үз карашларыбызны расларга тырышабыз. Хәер, без еш-еш романтик темаларга онытылып дусларча гәпләшә дә беләбез. Көч сынашканда Жоркага каршы торып булмый. Дон Кихотта ябык, Сузан булса да ифрат көчле ул. Митя белән икебезне бер юлы бетереп кенә сала. Ихтимал, мондый чакларда безнең тәкатьсез калып көлүебез дә көчне киметәдер. Жорка исә бик җитди, күзләрен тасрайтып, аскы иренен тешләп, шул кадәр гайрәт ура. Икебезне ике кулына эләктергән килеш җилтерәтепме җилтерәтә. Һәр көнне кичләрен без Жорка белән чиләкләр сайратып, күрше урамдагы колонкага су алырга барабыз. Мондый эшләрдә дә ул миннән сәләтлерәк. Су алып кайтканда арып калсам, миннән көлә. Жоржикның апасы Лидия Васильевна буйчан, тулырак гәүдәле, әммә тулылыгы үзенә килешле бер кыз. Гадәттә, кияүгә чыга алмыйча яки чыгарга теләмичә олыгайган кызлар артык гәрчел, хәтта усал табигатьле булалар. Алар күп вакытта кеше белән тынышып яши алмыйлар. Әммә Лидия Васильевна моның нәкъ киресе. Көләч йөзле, тыныч, ягымлы бер изге җан. Ул астма белән газаплана. Әммә үзенең авыруы белән зарланып, сыкранып, кешенең күңеленә бер тапкыр гына борчу салсынчы. Аларда бер елга якын яшәсәк тә, безнең арада әз генә күңелсезлекләр, я булмаса күтәренке тонда сөйләшү булмады. Хәер, әнием дә ачык күңелле, түземле, кеше җаен белә торган акыллы хатын бит. Без еш кына кичке аштан соң җыелышып, әлеге уртак алгы бүлмәдә бер гаиләдәй өстәл тирәсенә утырабыз. Чәй эчәбез. Беребездә яңа, моңарчы күренмәгән чәй әйберсе пәйда булса, кысташып сыйланабыз. Яки инде болай гына яңалыклар уртаклашып гәп сатабыз. Әйткәнемчә, Лидия Васильевна астма белән азаплана. Бәлки шуңа күрә кияүгә чыгарга базмагандыр. Ләкин ул шулай да шактый озак яшәде. Мин ул ягымлы апаны сугыштан соң да очратачакмын әле. Без аның белән туганнарча сөйләшәчәкбез. Жоржикны да күрәчәкмен. Ул Казан төзелеш институтын тәмамлап, абруйлы инженер булачак. Күрәсен шуңа күрәдер. Аны армиядан да азат иткәннәр. Әммә искиткеч һәм принципиаль егетнең гомере озын булмады. Аның йөрәге 70нче елларның башында кинәт тибүдән туктады. Жоржикларда яшәгән вакытларымны иң гүзәл чорларымның берсе дип исәплим. Чөнки иҗат эшенең кешегә никадәр зур шатлык бирүен мин беренче тапкыр шул вакытта тотдым. Физүдә укуның 2нче елында миңа мәхәббәт дигән тойгының да ләззәтен беренче тапкыр татып карарга туры килде. Мин үсмерләргә хас онытылып, шашып,
үзебезнең класста укучы бер рус кызына гашыйк булдым. Чын мәгънәсендә гашыйк булдым. Гел шуның турында уйланам. Мәктәптә аның белән очрашу мине дулкынландыра, хәтта тетрәтә. Мин бөтенләй телдән язам. Ул кызга мәхәббәт хатлары язам, әммә аны кызый кулына тоттырырга батырчылыгым җитми. Ул кыз минем татлы кичерешләремне үзенең гадәти игътибарсызлыгы белән рәнҗетеп, пранзаран китерер кебек. Мәгъшукамның кыяфәт сыны әле дә күз алдымда тора. Киң калку маңгайлы, коңгырт күзле, җыйнак, барлык җире килгән гәүдәле, чая, хәтта бераз хулиганрак та иде ул. Аның укуда әз генә дә рәте юк. Бер вакыт аны начар укуы аркасында мәктәптән куарга булдылар. Бу хәл мине чыгырымнан чыгарды. Минемчә, бу гаделсезлекнең аргы ягы иде. Тәнәфес вакытында моңарчы һич булмаган кыюлык күрсәтеп, җыелыш оештырдым һәм класс исеменнән ул кызны мәктәптә калдырыгыз дип, мөдир исеменә мөрәҗәгать яздырдым. Кызны калдырдылар. Ләкин моңа карап ул миңа карашын үзгәртмәде. Әллә мин бар аның өчен, әллә юк дөньяда. Хәер, үземнең активлык күрсәтүем белән аның мәхәббәтен яулауны максат итмәдем дә инде. Үзеннән үзе килеп чыкты бу хәл. Башкача булдыра алмас та идем. Гаҗәп икән ул беренче мәхәббәт тойгысы. Урамда ул кыз кия торган кызыл берет күрсәм, йөрәгем урыныннан кубып, чыгардай булып дулый. Күңел түремә сүзләр белән аңлатып булмый торган татлы дәһшәт ургылып керә. Кызганычка каршыдырмы, әллә бәхетемә күрәдерме? Әйткәнемчә, ул кыз мине бөтенләй өнәмәде. Миңа түбәнсетеп карады. Әммә ФЗУда укыганда аны һаман яраттым. Соңыннан, бик күп еллар узгач, сугышлардан әйләнеп кайткач, аны олы бер хатын хәлендә очратачакмын әле. Һәм нәрсәсе өчен соң үсмер чакта аны шул кадәр шашынып яраттым дип аптыраячакмын. Минем каршымда гайбәтчел, дөнья баскан, телендә бары көн күреш хәлләре генә булган, хатын-кыз нәфислегенең эзе дә калмаган тупасрак бер хатын басып торачак. Мәңгелек мәхәббәт диләр. Бармы соң ул? Жоркаларда торганда мин матур әдәбият белән бик нык шөгыльләнә башладым. Уйлап табучылар турында повесть язуымны да аның Абдулла Алиш тарафыннан алкышлап каршы алынуын да хәбәр иткән идем. Мин аны мәктәп бетереп, без әнием белән яңа фатирга Арча кырына күчкәч, ниһаять тәмамлап, Республика газетасына илтеп тапшырдым. Хәзер түземсезлек белән аның Кызыл Татарстанда басылып чыгуын көтәм. Ләкин атналар, хәтта айлар да үтә. Ул турыда хәбәр-фәлән юк. Без хәзер Арча кырында яшибез. Әнием якындагы 18-нче номерлы татар мәктәбендә укыта. Читтән торып, педагогия институтының тел-әдәбият бүлегендә укый. Мин исә Вахитов заводында эшлим. Заводка суконный бистәсе аша җәяүләп, яки 3-нче номерлы трамвай белән Кольцо аша йөрим. Әсәремнең язмышы өчен бик борчылам. Ничек инде шулай? Мактап, үзең сорап ал да, дәшми-тынмый тик утыр. Бу хәл миңа гайре табигый тоела. Газета редакциясына барырга җөрьәт иттем. Анда миңа повестьның нәшриятка тапшырылуын әйтәләр. Янәсе, аның аерым китап булып чыгуы муафик. Мин балалар журналында хезмәт иткән Алиш абый янына керәм. Без инде аның белән бик якын мөнәсәбәттә. Мин аннан эшнең нидән гыйбарәт икәнлеген ачыктан-ачык әйтүен үтенәм. Ул барысын да беләдер кебек. Ләкин ул белми, үзе дә аптырашта. Аның киңәше белән Татарстан китап нәшриятының баш редакторы Нурбаян белән сөйләшеп карарга булам. Нурбаянны күреп тә, укып та беләм. Әле дә аның тышкы кыяфәте күз алдымда тора. Шандырак гәүдәле, башына кепка, өстенә күн пальто кигән, иелебрәк йөри торган күзлекле бер кеше. Аның шигырьләрен артык өнәмим. Ул такташка ияреп яза, ләкин такташ килеп чыкмый, аның күләгәсе генә туа. Көннәрдән бер көнне батырланып, аның янына кердем. Ул әсәремнең хәзер рецензиядә икәнлеген әйтте. Рецензиядән килсен, аннан соң хәл итәрбез диде. Мин тагы көтәм. Хәзер инде рецензия көтәм. Ниһаять менә ул. Рецензент Халик Садрый. Мин аны да беләм бит. Хәтердә Казан шәһәре уйлап табучыларының ниндидер бер зур җыелышы булды. Ул вакытны Республика уйлап табучылар оешмасының башында Халик Садрый тора иде.
Мин язучы һәм татар Эдиссонының әсәрләрен укыган кеше. Докладны айрата игътибар белән тыңладым. Чөнки буш сәхнә уртасына басып сүз башлаган кеше шул үзе иде. Менә нинди икән ул Халик Садри. Җәлпәк кенә битле, яңак сөякләре күзгә бәрелеп торырлык калку, үзе буйчан, олы бәдәнле Зиятдин малайларының авторы. Мин әле бу кешенең язучылыгыннан тыш Спартак аяк киемнәре фабрикасының директоры булганлыгын, бик бай биографияле, заманында Самарада Куйбышевлар белән бергә эшләгән кеше икәнлеген генә белә идем. Докладчының кыюлыгына сокландым. Русча сөйләмне бераз вата-ватуын, ләкин бер дә уңайсызланып тормый. Менә ул сәхнә буенча әрле-бирле йөрәнгәләп бераз уйлап табучылар һәм бу эшнең аферистлары турында кызыклы вакыйгалар сөйли. Хәзер инде докладның бөтен эчтәлеген хәтерләмим, тик ул сөйләгән бер вакыйга әле дә истә. Берәү килә дә буларга, мин мәңгелек двигатель уйлап чыгардым ди. Күрсәт диләр. Теге Халик абзыйларны өенә алып китә. Ишекне ачып керсәләр, өстәл өстендә чыннан да двигатель сыман бер нәрсәнең махавигә әйләнеп тора. Менә карагыз ди, уйлап табучы, әгәр фәлән сум акча бирсәгез, мин бу машинаның серен ачам. Бәлки ул әз генә вакыт эшлидер, диләр тегеңә. Шанмыйсыз икән, әйдәгез өйне бикләп китик. Берәр айдан килербез. Машина һаман эшләп тора торган булыр. Башлыклар бу тәкъдимне кабул итәләр. Ишекне бик нык бикләп, сургычлап китәләр. Һәм күпмедер вакыттан соң җыйнаулашып тагы киләләр. Ишекне ачып эчкә узалар, машина һаман эшләп тора. Соңыннан гына ялганы фаш ителә. Теге аферист машинасын ишеккә тоташтырган икән. Ишек ачканда машина махавиге хәрәкәткә килә һәм инерция аркасында сәгать буе әйләнеп тора. Яңадан минем беренче поезд вакыйгасына кайтыйк. Рецензиясендә Халик Садри әсәр бик әйбәт, кирәкле темага язылган, ләкин ул узын, аны 40%-ка кыскартырга кирәк дип яза. Мин тагы Нурбаян белән сөйләшәм. Яз менә Авдиенко кебек шәп повесть, рәхәтләнеп басарбыз ди шагыйрь. Хәзер инде әсәрнең басылмаячагын чамалыйм. Ниләр генә уйламый әдәм баласы, үзенең юлында яткан киртәгә очраса. Минем дә күңелемдә ул вакыт әйтеп бетергесез юраулар, гөманнар, шикләр бөтерелде. Эш нидә соң? Моңа сәбәп минем фамилиям түгел микән? Юкса килешмәгән җирләрен килештерү өчен миңа берәр тәҗрибәле редактор беркетмәсләр идемени алар? Шулай дип уйлыйм мин, үземчә бик дөрес бер карарга килеп. Әгәр мин әдәбият мәйданына омтылам икән, бу теләккә үз фамилиям белән бер кайчан да ирешә алмаячакмын. Мондый карар бәлки бер катлылыгым аркасында тугандыр. Ләкин шул көннән соң үземә кушамат псевдоним эзли башладым. Әниемнең сөйләгәннәре искә төшә. Кара, минем кендек әбием Расихатлы булган бит. Ул бер вакыт күкрәк анам да булып, әнием авыру чакта мине үзенең күкрәк сөте белән тәрбияләгән. Аның да күкрәк баласы булган. Ул хатын әниемнең тасвирлавы буенча бик матур, нык, таза, кап-кара кашлы, кара күзле, көләч һәм йылдан булган. Кыскасы, табигатьтән ул бөтен матурлыкны алган хатын. Әле җитмәсә, улыгызга минем исемне кушыгыз, бер истәлек булыр да дигән. Тукта. Нигә үземне Расих дип йөртмәскә? Бер нинди Атилла Рәсүлев тә түгел, ә Расих. Генри Барыч, шуның кебегрәк. Имзама инде, агайны, ул чак берәү дә бу сыйнфый дошман нәселеннән дип бәйләнмәячәк. ФЗОны бетергәндә мин разряд алу өчен пробага двухзаходный винт ясадым. Миңа 4-нче разряд бирелде. Эшкә цехка күчтем. Миңа аерым станок беркеттеләр. Эшләр көйле генә бара. Мин ударник. Уйлап табу эшендә Семен белән бергәләп алып барабыз. Ләкин шулай да миңа хәзер шактый авыр. Станок янында инде мин көненә 4 сәгать түгел, 8 сәгать басып торам. Айрата төнге сменаларда эшләү авыр. Трамвайлар йөрмәве аркасында еш кына өйгә арча кырына җәяүләп кайтырга туры килә. Аякларның авыраюы, үз алдына гүләп, сыкрап торуы әле дә хәтердә. Әмма яшь организм тиз языла. Иртәгесен инде син бер ни дә булмагандай үзеңне сау-сәламәт итеп сизәсең. Хәзер элекке дусларым Зиннәт, Наилләрдә дә сирәк булам. Күбрәк Троицкилы дустым Морат белән очрашабыз.
Ул Казанга килеп, медицина институтының рабфагына керде. Аның турында сөйләгән идем инде. Әлеге юаш, үзен утыргычка бәйләп чыгып киткәч тә, сабырлык белән, һич каршылык күрсәтмичә безне көтеп утырган малай хәзер тамам буйга җитеп, акылга утырып дигәндәй мөстәкыйль бер егет. Ул һәр ялда безгә килә. Һәр кунакка якты чырай күрсәтә белә торган әнием безне булдыра алганча тәмле ризыклар пешереп сыйлый. Мин Моратка повестемнең өзекләрен укып күрсәтәм. Хәтта аңардан төзәтелгән битләрен күчерешергә дә үтенәм. Хикмәт шунда, Моратның язуы ифрат матур, ачык. Мин шулай, рәсми тел белән әйткәндә, тулы канлы бер тормыш белән яшәп ятам. Миңа бары 3 нәрсә генә җитми. Йөргән кызым юк, әдәбият мәйданына аяк баса алмыйм, укуымны дәвам иттерү мөмкинлеге күренми. Рахман абыйлар бездән ерак тормыйлар. Әнием Сәүдә апаның үзен өнәмәвен, дөресрәге абыйсы Габдрахманны яратмавын белсә дә, туганлык хакына алар гаиләсенә гел яхшылык итәргә тырыша. Әгәр берәр тәмле әйбер пешерсә, аларны чакырмый калмый. Сәүдә апа гадәтенчә безгә килүдән баш тартса, әни үзе аларга күчтәнәч кертә. Әнием кебек туган җанлы кешене мин бик сирәк очраттым үз гомеремдә. Ял көннәренең берсендә мин Габдрахман абыйларда моңарча миңа очрамаган бер чибәр кызый күрәм. Үзе минем яшьләрдә булыр, тулы, алмадай кызарып торган битле, чым кара күзле, сызылып киткән каләм кашлы. Әйтәсе юк, гүзәлләрнең гүзәле, барлык җире килгән, халык әйтмешли, бер кашык суга салып йотарлык. Марзия атлы икән үзе. Сәүдә апа аңа Бәзия дип дәшә. Гадәттә мин кызлар белән артык ачылып сөйләшергә яратмасам да, бу кыз белән без ничектер ансат кына танышып киттек. Ул Сәүдә апаның туган тиешлесе икән. Марзияның хәзер Бишбалтада ФЗО мәктәбендә укыганлыгы да миңа мәгълүм булды. Сәүдә апа бу очрашуны махсус оештырмады микән дип тә уйлыйм. Ни өчен алай дигәндә, без сөйләшә башлау белән Сәүдә апа ниндидер сылтау табып ишек алдына чыгып китте. Өйдә икебезне генә калдырды. Алай гына да түгел, әйләнеп кергәч, безгә Максим Горький исемендәге паркка барып кайтырга киңәш итте. Без киттек. Көн урталары иде. Паркта әле яңа гына агачлар яфрак ярган чак. Көн аяз, җылы, халык заты бөтенләй юк диярлек. Ничектер сөйләшеп йөри торгач, мин бер заман кыюланып китеп, Марзияның кулыннан тотып алдым. Бераздан инде култыкладым да. Әле үз гомеремдә кыз култыклаганым юк иде. Хәтердә сакланган. Марзияны култыклап алуым булды, бөтен җаным тәнем үзенә бер төрле тетрәнү кичерде. Әйтерсең лә аннан тог үтте. Миңа эсселе суыклы булып китте. Беразга бөтенләй телдән калдым. Бәхетсезлеккә каршы ул да бик аз сүзле кеше иде. Мин болай өнсез-тынсыз баруның начар икәнлеген яхшы аңлыйм, ләкин әйтер сүз таба алмыйм. Башка килми генә бит берәр сүз. Юк, нишләмәк кирәк. Без шулай култыклашкан килеш, мәет озаткандай тын гына парк аллеяларында йөрибез дә йөрибез. Ниһаять, сөйләшер сүзнең йомгак өчен таптым булса кирәк. Ул минем нинди эш эшләвем турында сорап куйды. Мин иркен бер сулыш алдым да сүзгә керештем. Һөнәрем турында, станок турында, инструментлар турында сүз китте, ләкин бу теманың кызым өчен кызык түгеллеген үзем дә тиз генә абайладым. Уңайсызланып тагы тукталам. Нәрсә турында гына сөйләргә соң, я Хода? Бераздан ниндидер бер китапта язылган вакыйга турында сөйли башладым. Ләкин бу минем өчен бик кызыклы тоелса да, Марзиямның исни юк башлавы мине тамам аяктан йыкты. Инде сүз табудан тамам гаҗизмен. Хәзер шаркылдап көләрлек берәр нәрсә сөйли алмавымнан гәрләнәм дә, аптырыйм да. Юкса мин бит дус ишләр арасында җыен юк-барны сөйләп, көлүдән аларның эшләрен катырып бетерә торган кеше. Күп еллар узганнан соң гына бер кагыйдәне белдем. Андый чакта тузга язмаган нәрсәләр турында гына сөйләшергә кирәк икән. Андый чакны егетне хур иткән нәрсә тирән мәгънә, акыллы сүз эзләп маташу икән. Без шулай да элекке исеме белән әйткәндә Казан Швейцариясында байтак йөрдек. Кызны озатып кайткач, аерылышыр алдыннан тагы кайчан очрашуыбыз турында вакыт билгеләдек. Ул Сәүдә апаларга китте. Мин исә, ни әйтсәң дә, каһарманлык эшләгән бер батырдай канатланып өйгә таба юл тоттым.
Ә берәр атнадан соң без бик еш очраша башладык. Гадәттә бу гүзәл минутлар Кольцо бакчасында була иде. Казанның кыл уртасында, заманында балык базары булган урында рәшәткәле түм-түгәрәк сквер иде. Анда кыркылган акация агачлары, клумбалар, утырып ял итәргә артлы эскәмияләр дә бар. Трамвайлар рельсларга көпчәкләре ышкылудан чыелдашып, дугаларыннан очкыннар сиптереп, өзлексез шушы бакча тирәсеннән боҗра ясап әйләнәләр. Әммә ул безгә комачау итми. Сквер уртасында соңыннан ветеринария институтына биреләчәк Бауман һәйкәле. Без Марзия белән гадәттә шул һәйкәл янында очрашабыз. Кольцода озак утырмыйбыз, монда гадәттә кеше күп була. Без Арча кырына паркка менәбез, яки Тукай урамына, Щетка кинотеатрына юнәләбез. Марзия белән төн караңгылыкларында аулакта, берәрсенең капка төбендәге эскәмиядә икәүдән-икәү генә янәшә утырган чакларда еш булгалый. Ул тын гына нидер уйланып утыра. Мин тын гына сүзне нидән башларга белми утырам. Кызга булган мөнәсәбәтемне мин бары аның кайнар йомшак кулын кысып кына белдерәм. Ул миңа шешенкерәк кабаклы, әммә зур, бик озын керфекле күзләрен тутырып кына карап ала. Бу карашта сорау, нидер өмет итү чагылган кебек, моңа җавап итеп мин аның учымдагы кулын тагы кыса төшәм. Һәм без тагы озак кына тынып утырабыз. Безнең дуслык бер-ике атна шулай дәвам иткәннән соң өйләнешергә булдык. Нигә өйләнмәскә? Шундый матур кыз, үзе сорагач, мине яратам ди. Мин дә бит хәзер бала түгел, 4 айдан миңа 19 яшь тула. Тик менә өйләнгәч, гаилә корып җибәрү өчен бер куыш кирәк. Марзияның ата-анасы юк, ул ятим кыз. Әлегә үзе дә бер бәләкәй генә почмакта яши. Ә минем шулай ук аны өйгә алып кайтыр мөмкинлегем юк. Без яшәгән бүлмә, әйткәнемчә, бик кечкенә. Марзия белән бик нык уйлаштык та, мондый карарга килдек. Мин тотам да Урта Азиягә китәм. Анда тормыш бик җиңел ди, фатир табуы да бик ансат имеш. Һөнәрем менә дигән, анда минем кебекләрне зарыгып көтәләр. Әлбәттә, Марзия белән бергә дә китә алыр идек. Тик Марзияның укуы бетмәгән. 2 айдан соң гына укуын тамамлап, тукучы квалификациясе алып чыгачак. Планыбыз бик яхшы. Урта Азиядә Шакир абыйлар яши. Мин башта шуларга барып төшәчәкмен. Һәм Марзия килгәнче барысы да без уйлаганча көйләнәчәк. Яшь кешенең дуамал мәхәббәте, бер катлы уйлары. Хәзер миңа мәхәббәт дигән нәрсә алдында барысы да, хәтта минем барлыгымны, йөрәгемне биләгән гүзәл әдәбият та, бала чактан ук яшәвемнең иң көчле чыганагы уку, белем алу да арткы планга күчәләр. Мин андый нәрсәләрнең барлыгын оныттым. Әле кайчан гына бик бөек тоелган ул максатлар бөтенләй кечерәеп калдылар. Гаҗәп әйбер икән ул яшьлектәге мәхәббәт. Кыскасы, без Марзия белән сүзне шулай беркеттек. Вәгъдә, әйткән сүз аткан ук. Егет сүзе бер булыр. Эшләгән җиремнән расчет алдым, әниемә дөнья күреп кайтасым килә, мин Шакир абыйларга барып кайтырга уйлыйм дидем. Һәм юл кирәк-яракларын кечкенә чемоданга тутырдым да, скрипкамны алып, Үзбәкстанга, Термез шәһәренә таба юл тоттым.
29-нчы бүлек. Атна буе юл газаплары кичергәннән соң, Оренбургны узганнан бирле комнан һәм тузаннан куркып, вагон тәрәзәсен ачмаган хәлдә, коточкыч эсселектән тамам хәлдән таеп, чүлләр аша Термез шәһәреннән арырак урнашкан Кымкурган совхозына барып җиттем. Шакир абый шушы совхозның тышкы ягы акшарланган бер катлы балчык кибетендә сатучы булып хезмәт итә. Тирә-як футбол кырыдай тип-тигез җирдән гыйбарәт. Өйләр барысы да балчыктан ясалган бер катлы яссы түбәле. Җир кызган табадай ялан аяк аңа басарлык түгел. Юлларда кызгылт сары тузан түшелгән. Баскан саен аяк тубыктан шул кайнар көл сыман нәрсәгә чума. Өскә пырхылдап тузан болыты күтәрелә. Миңа бу як җирләренә килеп керү белән күренгән телеграф баганаларындагы зәңгәр каргалар бик сәер булып тоелган иде. Инде бераздан юлда очраган дөяләр, ишәкләр, аларга атланган чалмалы кешеләр, пирамидаль тополләр, мәхәббәт чинарлар игътибарымны җәлеп итте. Ә менә монда, Кымкурганда, мин шуларның нәкъ уртасында. Монда үзбәкләр һәм таҗиклар яши. Барысы да диярлек сакаллы, буй-буй җете төстәге, биленә калын пута буылган лыпшырдык чапаннардан, кирле чалмалардан. Шакир абыйларның фатиры кибет белән бер түбә астында. Мин килеп төшү белән ул кибетен япты, без чәй эчәргә утырдык. Казаннан телеграмма суккан идем. Алар мине тиешле хәзерлек белән каршы алдылар. Фатыйма апа тәмле пылау пешергән, чәй янына йөзем, кипкән өрек, кавын эчәгесе, үзбәк наны куелган. Биредә хикәямне беразга өзеп, Шакир абыйның тормыш хәлләренә тукталам. Баштарак әйтелгәнчә, Шакир абый артистлар труппасы белән ачлык елында Троицкидан Урта Азия җирләренә китә. Труппа ниндидер сәбәпләр аркасында таркалгач, ул иске һөнәре буенча, ягъни сәүдә эшенә керешә. Дәүләт сәүдәсе оешмаларында эшли башлый. Хәтерем ялгышмаса, сөйләвенә караганда Бохарада да, Хивада да, Чарджауда да була. Шул шәһәрләрнең берсендә ул Сәрвәр апаны очрата. Һәм алар өйләнешәләр. Бу вакытта Шакир абыйга 50 яшьләр була инде. Сәрвәр апа заманында йомышлы татар дип аталган, Азия белән Россиягә арадаш буларак, Россиягә күп хезмәтләр күрсәткән, Ташкентта яшәгән бер аристократик гаиләдән. Ул ифрат ябык, зифа буйлы, җитез һәм уенчак күңелле ханым. Теле үзбәкләшкән, үзе нәфис. Шакир абыйга чыкканчы да кияүдә булган инде, ләкин аерылган. Әмма ул шулай да кызлар кебек чибәр, йылдам, үзбәк биюләрен һәм җырларын профессиональ осталык белән башкара иде. Мин аның кияүгә чыкмый картайган апасы Мәрьям Якупова турында да әйтергә тиеш. Аның турында әле киләчәктә Фатих Кәриминең Истанбул мәктүбләреннән укып күп мәгълүмат алачакмын. Хикмәт шунда. Врач Мәрьям апа Якупова 12нче елгы Балкан сугышы вакытында ирекле булып Төркиягә китә. Һәм янә 2 татар кызы белән, аларның берсе алда искә алынган Гөлсем апа, шәфкать туташы буларак яралы төрек солдатларына медицина ярдәме күрсәтә. Шакир абый белән Сәрвәр апа бик матур яшәделәр дип исәплим мин. Аларның Фәрит исемле бер уллары да булды. Ләкин ул егетнең язмышы коточкыч ямьсез төгәлләнде. Хәер, бу турыда соңрак. Хәзергә сүз Сәрвәр апа турында. Кызганычка каршы, уенчак, күбәләктә җиңел сөякле Сәрвәр апаның гомере озын булмады. Ул 30нчы ел урталарында ук вакытсыз үлеп китте. Шакир абый Фәритне Мәрьям апага уллыкка тапшырырга мәҗбүр булды. Берәр ел тул яшәгәннән соң ул Казанлы Фатыйма апага өйләнде. Фатыйма апа Шакир абый вафат булганчы аның белән яшәячәк. Сүз арасында әйтергә кирәк, Фатыйма апа заманында Таң йылдызы газетасының рәсми редакторы исәпләнгән мәрхүм Путиляков хатыны булган. Ә Шакир абыйның бердән-бер улы Фәрит, әйткәнемчә, тормышын ямьсез төгәлләде. Ул әнисе үлгәннән соң Мәрьям апа да тәрбияләнде. Ул егет күбрәк әнисенә охшаган иде. Шундый ук җиңел сөякле, хискә тиз бирелүчән, искиткеч матур тенор тавышлы җырчы, кешелекле. Ул Ташкентта медицина институтын тәмамлап,
балалар врачы булды. Әмма үзенең берсеннән-берсе гүзәл улларын бәхетле итә алмады. Врач булып эшли башлагач та эчкечелеккә бирелде. Бераздан әле ул бөтенләй тилереп, котырып эчә башлаячак, еш кына белая горячка хәленә кала торган чын алкоголикка әйләнәчәк. Һәм шулай яман каты эчкән көннәренең берсендә ул исереп өйгә кайта да Мәрьям апаны пычак белән чәнчеп үтерә. Ул гына да түгел, ярдәм сорап кычкырган тавышка икенче бүлмәдән йөгереп чыккан, үзләрендә гомер буе яшәгән кардәш апаларын да үтерәчәк. Бу коточкыч фаҗигаләдән соң Фәрит диваналар шифаханәсендә ятачак. Ләкин аннан чыккач та эчкечелеген ташламыйча, ахырда агуланып үләчәк. Ә бит бик гүзәл, ачык, ягымлы кеше иде бу минем туганнан туган энем. Менә нәрсә ул эчкечелек кәсафәте. Менә нәрсә ул кешелекне эчтән черетүче кабахәт аракы. Ә хәзергә мин кипкән, корыган Үзбәкстан җирендә һәр яңалыкка шаккатып яңа дөнья белән танышам. Май ае гына әле, ләкин шулкадәр эссе, һич чыдарлыклар юк. Юкка гына термизны эсселек котыбы дип атамыйлар шул. Ләкин мин бер генә минутка да онытылмыйм. Бирегә бик җитди максатлар белән килгән кеше бит. Эсселектән куркып өйдә ятырга хакым юк. Килгәннең икенче көнендә үк мин совхоз мастерскойына юнәләм. Ул саманнан салынган зур бер амбарны хәтерләтә. Анда теләсә кем кереп йөри ала, рөхсәт. Эштә 2 кыру, бер тишү станогы һәм эшкә яраксыз фрезер станогы. Токар булып озын борынлы чандыр бер рус эшли. Беренче күрүдә үк мин аның әтрәк әләм икәнлеген аңладым. Бер җирдән икенчесенә очып йөрүче андый эшкечеләрне мин Казанда да күргәләдем. Әйе шулай. Тик миңа барыбер эшкә керешергә кирәк. Хезмәткә урнашу озакка сузылмады. Бер станок күптән буш тора икән. Мастерской мөдире, юан бәдәнле рус кешесе, шул станок янына алып керде дә, инструментлар тәрәзә янындагы верстакта дип, аягы белән генә төртеп күрсәтте. Нәрсә эшләргә кирәклеген төшендерде һәм китеп тә барды. Мин эш кораллары белән танышам. Худавандә. Монда юньле бер генә дә эш коралы юк бит. Кискечләр үтмәс, сынык, җитмәсә гади корычтан ясалган. Кайракка тидерү белән аксыл йолдызлар чәчрәтәләр. Бер генә дә самокал кискечләр юк. Кайда ул минем Казандагы кадерләп тоткан самокал кискечләрем? Алар кайракта үткерли башлагач та кан кебек кып-кызыл очкыннар чәчрәтә торганнар иде. Ләкин ни хәл итәсең? Мин тимерчелектә, анысы да ташка үлчим, авыл тимерчелегедәй бер учаклы нәрсә. Кискечләремне чыныктырып чыктым да станокны ходка җибәрдем. Хай. Станок дип әйтерлеге дә юк ич моның. Бу бит ватык арба. Ләкин станокны бераз киртәсенә керерлек бер хәлгә китереп, тарттырасы гайкаларны, шөрепләрне боргалыйм да, тешләремне кысып булса да түзеп эшкә керешәм. Эшләнергә тиешле нәрсәсе дә бит әле аның станогына тәңгәл. Балта белән генә ясалырга тиешле нәрсә дигәндәй. Шулай итеп, беренче адым ясалды. Мин әлеге озын борынлы әтрәгәләм белән танышам. Ул сәер кеше икән үзе. Җырчы булырга хыялланган, әммә моңа ирешә алмаган. Рус операларыннан шундый ариялар җырлап җибәрә, шаккатарсың. Ул беренче солист булырга тиеш идем, урыным Мәскәүнең Большойында иде, тик аяк чалдылар ди. Эчкечелек аркасында үзенең шулай түбәнгә тәгәрәвен сәбәп дип уйламый. Кем белә, бәлки мине дә үз юлына сөйрәгән булыр иде. Эш арасында ул мине бер сыйларга да чамалады. Тик минем андый нәрсәләр белән мавыгыр хәлем юк. Гаилә корасы кеше. Миңа материаль база булдырырга, акча табарга кирәк, фатир юнәтәсем, өй җиһазлары булдырасым, аннан Казаннан марзиямны китертәсем бар. Беренче көннән үк марзиямнан хат көтә башланым. Мин аңа Шакир абыйлар адресын биреп калдырган идем. Үзем исә юлдан ук хатлар сала килдем. Мин эшлим, дәртләнеп эшлим. Калып та эшлим, вакыт дигән нәрсә һәм ял белән исәпләшми эшлим. Ул кадәр ватылма, ди теге әтрәгәләм. Барыбер монда расценкалар бик түбән, куелганыннан артыгын түләмиләр. Мин аңа ышанмыйм. Кара тир түгәм, станок яныннан китмим диярлек. Арып-талып кайтам да, бераз ял иткәч, тәрәзәне ачып куеп скрипка уйныйм. Бөтен ком-курган мине тыңлый сыман.
минем музыка аша җибәргән сәламнәремне Марзиям да аңласын. Бер ял көнендә без Шакир абый белән җирле поездда Термизга бардык. Анда абыйның күптәнге дуслары, сәүдә эшендәге якын танышлары яши. Без Фәйзи абзыйларда тукталабыз. Фәйзи абый исә сары гына төкле, салынкы борынлы бер кеше. Әммә аның хатыны Сәгадәт апа гүзәлләрнең гүзәле. Була бит шундый кара күзле, төз борынлы, матур авызлы, зифа буйлы, дулкынланып торган чәчле чибәр татар хатыннары. Ул әнә шуларның беренчесе иде. Алар белән бер үк ишек алдында тагы Сәгадәт апаның сеңлесе Маһира апа да яши. Ул да бик чибәр. Анысының да ире ямьсез бер кеше. Тупас йөзле, пеләш башлы сәүдә кешеләренең классик бер типажы. Истә калганы шул, аларда көне буе ишек алдында патефон уйнаталар. Бу ике баҗа гаиләсендә 3 бала үскәнлеге истә калган. Бер малай, 2 кыз. Кызларның берсе Сәгадәт апаныкы, икенчесе сеңлесенеке. Әнә шул Маһира апаныкы булганы күрәсең, музыкага аерата һәвәстер ахры. Чөнки шул кыз патефонны күбрәк уйната. Байтак еллар узгач, сугышлардан әйләнеп кайткач, әлеге тусрый битле патефон уйнатучы кызның әнисе Маһира апаны мин Казан урамында очратачакмын һәм аның кызы Венера Шарипованың атаклы татар җырчысы булып киткәнен ишетәчәкмен. Әлегә мин кечкенә Акбалчык өйләр шәһәре, Әфганстан чигендәге булганчык сулы Дуамал, Амудария буендагы Термез шәһәрендә, биредәге Шакир абыйның коллегалары арасында. Аларга Казан хәлләре турында сөйлим. Үземнең Урта Азия якларында эшкә урнашып калырга теләгәнлегемне аңлатам. Ләкин төп максат өйләнергә җыенуым турында ләм-мим. Мондагы якташлар мине аңлыйлар. Алар миңа хәер-хах. Тик алар минем урта белемле бер кеше була торып та совхозда станок янына басуыма аптырыйлар. Аларча бу акыллы эш түгел. Иң кимендә үз кадереңне үзең белмәү. Бу ялгышны Термизга күчеп тиз арада төзәтергә була. Монда менә дигән эшкә керергә була диләр. Мин чыннан да уйга калдым. Күз алдыма Кым-Курган совхозы. Андагы ялангач кипкән бушлыклар, мастерскойның көйсез станогы килеп баса. Сүздән сүз чыгып, мин тагы шундый бер яңалык ишетәм. Биредәге Бихбуди исемендәге 7 еллык мәктәпнең директоры Кәлим Исламов дигән татар икән. Үзе шагыйрь дә ди, тукта. Бу минем әнием белән бергә Шәле авылында укытучы булып эшләгән теге Кәлим Исламов түгелме соң? Озын озакка сузмыйча, Бихбуди исемендәге мәктәпне эзләп табам, аның завхозы белән очрашам, сорашып аныклыйм. Әйе, Исламов шул үзе, Кәлим аспирант. Шәледә минем белән күп тапкыр әдәбият турында гәпләшеп утырган. Хикәяләр, шигырьләр язучы, мандолинада шәп уйнаучы, йөзеннән бер кайчанда ирония чалымнары китми торган, ләкин рәхимле Кәлим аспирант Исламов. Әле үзе өйдә юк икән. Татарстанга хатынын бәби табарга зата киткән. Шушы көннәрдә әйләнеп кайтачак. Ул биредә бик абруйлы кешеләр рәтеннән зур хөрмәт казанып яши имеш. Мин шундый яңалыклар ишетеп, иртәгесен беренче поездда Шакир абый белән Кым-Курганга кайтып киттем. «Я, ничегрәк уйладың?» – дип сорады берничә көннән соң Шакир абый. «Китәм», – дидем мин. «Термизга барып урнашам, чөнки монда эшнең бер дә рәте юк, станок начар». Шакир абый миңа Фәйзи абыеңа тапшырырсың дип хат язып тоттырды. Чемоданымны, скрипкамны алдым да поездга утырып Термизга киттем. Икенче көнне үк мине эшкә урнаштырдылар. Хәзер мин китап кибетләренең район идарәсендә инспектор. Хезмәтем райондагы китап кибетләренең эшен тикшерү. Эшли торган төп урыным китап склады. Монда рәхәт, монда салкынча. Бөтен тирә-ягым китап белән тулган. Аларның күбесе үзбәк телендә булса да, буш вакытны шулай актарып уздырырга ярый. Урын начар түгел, әммә күңел тынычланмый. Чөнки Марзиядан бернинди дә хәбәр юк. Ничәмә хат язып салдым үзенә, бер генә юллык хәбәр килсенче. Мин эшлим. Китап кибете булган бер кышлакка да барып кайттым. Андагы китап кибетен тикшердем. Монда хәзер үземнең квартирам да бар. Складтан ерак түгел, иркен ишегалды түрендәге җир идәнле бәләкәй балчыгый. Иләмсез эсселәр башланды. Төннәрен йоклап булмый, идәндә ятам. Йоклар алдыннан урын җир янына ишек алдындагы коедан чиләк белән салкын су кертеп куям. Шул суда җәймәне чылатам да, шәрә килеш шуны ябынып ятам.
Җәймә кипкәнче йоклап була, ул киптеме, эссегә чыдар хәл калмый. Уянып, яңадан җәймәне чиләккә батырам. Үземә биредә бик әйбәт иптәш таптым. Ул милләте белән дүнгән. Шул кадәр акыллы, ипле, күңелле егет. Үзе татарча менә дигән итеп сөйләшә. Без хәзер буш вакытларда һәр көн очрашабыз. Хәтта бер тапкыр Амударьяга да бардык. Данлыклы Аму гаҗәп елга икән. Аның саргылт булганчык суы котырыны бага. Суга керсәң, аякта басып торыр хәл юк, егыласың. Ятсаң, агым ияртеп алып китә. Шулай да без бераз йөздек, комда да берничә минут кызынып яттык. Су буенда шик саклаучы кызылармеецлар ат коендыралар. Ә без дүнгән егете белән гәп сатып кояшта кызынабыз. Су аръягында Әфган җирләре. Анда бернинди хәрәкәт, кеше заты күренми. Без кояшта күп булса 10 минут ятканбыздыр. Ләкин моның нәтиҗәсе мин көткәнчә булып чыкмады. Шул ук кичне аркам сулы куыклар белән капланды. Алар бераздан сытылып җәрәхәткә әйләнделәр, арка авыртуына түзәр хәл юк. Ул кояшта тәмам янган, менә сиңа Аму. Ә Марзиядан һаман хәбәр юк. Берәр фаҗигале хәл була күрмәсен инде. Бик борчылам. Мин аны һаман бик әйбәт итеп каршы алырга җыенам. Вакыт-вакыт хезмәт хакымда аз тыела башлый, карасана, чыннан да. Эш хакым минем тормыш корып җибәрү өчен җитәр микән? Миңа мебель, көнкүреш кирәк-яраклары да алырга кирәк булачак. Рәтле кием юнәтәсе дә бар. Булай булмый. Өстәмә эш алырга кирәк. Мондагы кинотеатрның афишаларына игътибар иткән идем инде. Бик хөрти күренде алар миңа. Тәгаен аларның рәссамнары юктыр дип уйладым мин. Һәм шунда барып, аның мөдире белән сөйләшәм. Кирәксенсәгез, мин сезгә рәссамлык хезмәтен күрсәтә алам дим. Әлбәттә, билгеле эш хакы бәрабәренә. Юк шул, кирәксенмибез, безнең бик шәп художнигыбыз бар. Ул әле отпускыда, шушы көннәрдә кайтачак. Бу әле мин язган афишалар гына. Нәрсә, рәте җүне юкмы, ди мөдир. Монысы барып чыкмады. Нишләргә соң? Марзияның килешенә бераз акча туплаганда шәп булыр иде дә. Термизда радио-узел бар. Шәйхәнәләрдә гәпләшеп шәйләп, ләгъман, пылау ашап утыручыларның репродукторлардан үзбәк җырларын тыңлап кәефләнгәннәрен үзем күреп торам. Туктале, булмаса була итеп карыйм. Көннәрдән бер көнне мин, көндезге ял вакытыннан файдаланып, скрипкамны култыкка кыстырдым да радио-узелга киттем. Андагы кеше белән сөйләшәм. Янәсе, мин сезнең тапшыруларны үземнең скрипка уеным белән җанландырып җибәрә алам. Теләсәгез, мин моңа әзер, билгеле эш хакы түләнсә. Кызганычка каршы, аларның сметаларында мондый статья каралмаган икән. Шулай да узел башлыгы миңа ул көнне микрофон алдында скрипкада уйнап күрсәтергә кушты. Мин бөтен шәйхәнәләрдәге мехманнарның игътибарын җәлеп итеп, скрипкада татар көйләре сыздыра башладым. Бу исә соңыннан һич көтелмәгән бер нәтиҗә бирде. Гаҗәплеге шунда, Термизның бик күп татары минем уенны яратып тыңлаган булып чыкты. Мин бер заман татар агайны алдында атаклы скрипач булып киттем. Мине скрипка уйнап күңел ачарга кунакка чакыра башладылар. Термизда татар җитәрлек. Хәлле, таза тормышлы, туган якларын сагынып, әмма бу җылы урыннан китәргә батырчылык итмичә яшәүче татарлар алар. Хәлле, таза тормышлы, туган якларын сагынып, әмма бу җылы урыннан китәргә батырчылык итмичә яшәүче татарлар алар. Көннәр бик эссе булу аркасында, гадәттә учреждениеләр иртәнге якта һәм көн сүрелә башлагач кына эшлиләр. Кыскасы, хезмәт көне бик соң бетә. Мин хәзер складымнан кайтам да, скрипкамны култык астына кыстырып, көн аралаш диярлек кунакка ашыгам. Биредәге халык суытып портвейнчә. Юка кырлы стаканга кызыл салкын шәрәпне салалар, кәсә тоткандай төбеннән бармак очларына гына куеп чүмерәләр. Мин исә уйныйм, кунакларның күңелен ачам. Миңа да портвейн биргәлиләр. Кем белә, бәлки минем бу яшьлек җүләрлегем бер кәсепкә әйләнеп тә киткән булыр иде. Әмма Марзиядан хатлар килми интектерүе һәм бер олы абзый белән дуслашып китүем мине бу юлдан коткарып калды. Олы абзый дигәнем Габдулла атлы бер кеше иде. Ул мин яшәгән ишегалды каршысындагы кибетнең сакчысы. Урамнан узып барганда мине янына чакырып алды. Сораша башлады, сүздән сүз китте.
Без шулай танышып та алдык. Инде мин кунакка бармаган көннәрдә кичләрен гел аның белән булам. Бик күпне күргән кеше булып чыкты ул Габдулла абзый. Яшь чагында үзенең Казак сахраларында гизүен, боларның тар балаклы чалбарлардан йөрүләрен һәм кеше хаҗәтләрен үрә баскан килеш үтәүләрен күреп, фанатик казакларның үзләрен чак кына кыйнамауларын, аннан үзенең бәхет эзләп Ялтага барып чыгуын, нәкъ шул вакытта Николай патшаның 2 пароходта шунда килүен, шәһәргә кергәнче үк юлларда шпиклар торуын, пароходлардагы командаларның нәкъ Николайга охшаш кешеләрдән җыелганын, үзенең шунда шәһәргә керә алмыйча төрле маҗараларга тап булуын һәм тагы бик күп кызыклы вакыйгалар сөйли ул миңа. Без аның белән гәпләшеп, бергә таң аттырабыз. Бер вакыт Кәлим Исламовның Казанга кайтып төшкәнлеген ишеттерделәр. Билгеле инде, мин шунда ук аңа йөгердем. Гадәтенчә, Кәлим мине бугазын киереп, барлык бите белән елмаеп кочаклап каршы алды. Ул мәктәп бинасында ук яши, ялгызы гына калган, минем килеп чыгуыма бик шатланганын белдерде һәм үзендә кунып калырга кыстый башлады. Мин фатирыма скрипка алырга киттем, ул сый әзерли калды. Менә без мәктәп коридоры идәненә җәелгән паласта табын тирәсендә утырабыз. Без өчәү. Кәлим минем янга бер яшь укытучыны чакырган. Анысы үзбәк җегете. Безнең мәктәпнең мөгаллимнәреннән, дип таныштырды мине Кәлим аның белән. Гаҗәпләнүемә каршы, Кәлим хәзер шигырьләрен үзбәкчә яза икән. Ул миңа район газетасында басылган соңгы шигырен күрсәтте. Без күрешмәгәнгә артык күп гомер дә узмаган кебек, ә ул инде тәмам үзбәкләшеп беткән. Соңыннан ул мине үзбәкләр арасына бер туйга да алып барды. Анда беренче сүзне мөхтәбәр кеше буларак Кәлимгә бирделәр. Ул исә мәҗлесне ачып, саф үзбәк телендә шундый нутык сөйли башлады ки, шаклар катарсың. И безнең татарның җайлаша белүе. Беренче очрашуда без Кәлим һәм аның үзбәк кунагы белән бик күңелле итеп утырдык. Кәефемне бераз кырган нәрсә бары шул. Теге үзбәк укытучы мин скрипкада уйнаган татар көйләрен бер дә яратмады. Мин татарны алдынгы милләт, көйләре дә әйбәттер дип уйлаган идем, бер нигә дә тормый икән сезнең моң дип, мине аптырашка калдырды. Менә сиңа зәвык. Кәлим шигырьләрен татарчада язгалы икән. Ул заманда Урта Азиядә тау араларында басмачылар бетерелмәгән иде әле. Үзбәк, таҗик авылларында Ибраһимбәк дигән корбашы хәрәкәт итә. Кәлим шул турыда язылган поэмасыннан өзекләр укыды миңа. Бу поэма Шиллерның юлбасарларын да, зәңгәр шәлдәге качкыннарның да тормышын хәтерләткәне истә калган. Ә минем Марзиякәйдән һаман хәбәр хәтер юк. Мин бу турыда теге Габдулла абыйга да серемне чиштем. Ул миңа бик җитди генә карады да, борыны нинди иде кызыйның, дип сорады. Ничек инде, дидем мин аптырый төшеп. Борыны борын кебек. Борыны борын кебек. Юк, борынының очы тумпакмы, очлымы? Алай очлы түгел. Менә, дип куйды Габдулла абый, бик мәгънәле генә итеп. Тумпак борынлы кызларны бер кайчан да якыныңа җибәрмә. Хатын-кызның холкын борынга карау белән белеп була аның. Әгәр тумпак борынлы икән, аннан хатын түгел, ә дәҗҗал чыга. Әгәр борыны очлы икән, аның холкы-фигыле бик ипле була. Беләсеңме нәрсә, энем? Диде ул көннәрдән бер көнне миңа үз итеп. Син юкка уку йортлары үзәге булган Казанны ташлап, бу кыргы якка килгәнсең. Без инде ярый, үз ихтыярыбыз белән түгел. Бу якларда каңгырып, сөрелеп йөрергә нужа куша безгә. Ә бит әле син өеңгә кайтып укырга керә аласың. Чыннан да, Габдулла агайның сүзләрендә дөреслек юк түгел иде. Бигрәк тә Марзиядан бер нинди хәбәр килмәгәч, бигрәк тә миңа скрипач булып түбәнсетеп, мәҗлесләрдә бер стакан портвейн өчен кеше күңелен табып йөрергә туры килгәч, 34нче елның июль урталарында мин Казаныма кайтып киттем.
30-нчы бүлек. Ул төнне минем күземә йокы кермәде. Бу билгеле артык арудан, өметнең вакыт узган саен кителә баруыннан, комиссияның соңгы сүзен көтеп алҗудан иде. Мин артык арысам, айрата зур рухи тетрәнүләр кичерсәм, шулай йокыдан мәхрүм калам. Минем башыма бәйләнчек бер уй кереп, миемне өзлексез кайызлый башлый. Димәк, дип уйладым мин, минем барлык тырышлыкларым арыш ипие һәм тозлы килки ашап 13 көн буена Мәскәү урамнарын таптавым бушка гына китте. Хәзер инде бәлки минем тәмам туйдырган наркоматка барып йөрүемнең дә хаҗәте калмагандыр. Ахыр чиктә алар үзләренең дәһшәтле карарларын миңа почта аша да җибәрә алалар бит. Анда ичмәсә, күңелсез хәбәрне каршы алу да җиңелрәк булыр. Мин шулай дип, юка такталар өстенә иске көрпә түшәлгән шыгырдавык ятакта изге Хәдичә апаны һәм аның кызларын уятмас өчен артык кымшанмый караңгы түшәмгә карап уйланып ятам. Хәзер инде уйларым тагы Казанга кайтып, исән-сау эшкә урнашу тирәсендә чуала. Әти-әни дә минем уңышсыз сәфәремә бик кайгырачаклар билгеле. Ләкин алар моны эчтән генә кичерәчәкләр. Әле юаткан да булырлар. Исең китмәсен, улым, үзлегеңнән укырсың диярләр. Ә мин җиң сызганып эшкә керешермен. Кабат станок янына басармын. Нигә? Начар эшмени ул? Илгә материаль байлыклар тудыру өлкәсендә эшләү иң мактаулы гамәл ул. Илнең хуҗасы саналган эшче сыйныфының бер вәкиле булып китү начармыни? Әнә зиннәтләр, наилләр, гомәрләр уку турында уйлап та карамыйлар. Дәртләнеп бирелеп эшлиләр. Үзләренең көндәлек хезмәтләреннән ләззәт табалар. Алар өчен заводтагы хезмәт иң татлы җан азыгы. Минем кай җирем аларныкыннан артык. Шулай. Ярар әйдә, мине институтка кайтармасыннар ди. Аннан дөнья җимерелә димени? Ярар, бетте. Мин моннан соң үз-үземне табаламаячакмын. Баста. Шулай үземне бик ихтимал хәлләр каршында борчылмаска килеп, түшәмгә караган килеш ята бирәм. Әмма шулай да. Дөресен генә әйткәндә, алдыңга бер максат куеп ыргылгач, бу эшнең барып чыкмавы рәнҗетмимени адәм баласын. Аннан бит әле тирәнтенрәк карасаң, уку хокукыннан мәхрүм ителерлек гаебем бармыни минем ил каршында? Аңлыйм мин бу сәясәтнең асылын. Ул чыгышлары белән элек изелгән сыйныф вәкилләре укысын һәм алар командалык постларын алсын. Юкса дошман сыйныф вәкилләре аларны басып китәр, реставрация булыр дип уйлаудан. Тик бу миңа карата дөрес түгел. Менә икмәктер. Мин үземчә шулай мәсьәләнең һәр ягын исәпкә алып, төрлечә фәлсәфә корып, бу фәлсәфәмнең әле бу, әле теге ягын тикшереп ятам. Ахыр чиктә минем бу уйлануларым бары үземне тынычландыру өчен. Шулай төнне уздыра алмый азапланам. Ниһаять, июль иртәсе килде. Мин гадәттәгечә ашык-пышык сабынсыз гына юынып, портфелемне эләктердем дә өйдән урамга чыгып киттем. Әле бик иртә булуына карамастан, караңгы коридорда примуслар чыжлый. Безнең Хәдичә апа да үз өстәле янында кайнаша. Мин аңа күренмәскә тырышып, ишеккә таба ашыгам. Соңгы вакытларда мин аның әле озак торырсыңмы икән, энем, кайчан исәп-хисапны өзәрбез икән диюеннән куркам. Худайга шөкер, Хәдичә апа мине шәйләсә дә, андый сорау биреп туктатмады. Бары нишләп шул кадәр иртә тордың дип кенә калды. Мин бик кыю тавыш белән эш шулай йөгертә дигән булдым. Наркоматка барырга аякларым бөтенләй тартмый. Мин анда нинди сүз ишетәчәгемне юрап беләм. Аның зур пар ат сыярлык ишегеннән кире чыкканда, канатларымның кайрыла төшкән буласын сизәм. Бу минем өчен гадәти бер нәрсәгә әйләнде хәзер. Ләкин шул ук гадәт буенча берничә сәгать скверда утырганнан соң, аякларым үзләреннән-үзләре наркоматка таба атладылар. Кабинетка барып керү белән, Агриппина Евграфовна аптырашыма каршы бу юлы мине яктырып кына түгел, урыныннан ук сикереп торып каршылады. Мин инде инерция тәэсире буенча тискәре җавап булган
Шуңа күрә бу сөйкемле, миңа хәерхаһ апа башка төшәчәк чукмарны җиңеләйтү өчен шулай тырыша дип уйладым. Әмма ул ни өчендер кулындагы папкадан бер бит кәгазь алды да миңа таба атлады. Аның йөзе шатлык белән тулы, күзләрендә бетмәс-төкәнмәс куаныч балкый иде. Агриппина Евграфовна каты үкчәле туфлиләре белән түк-түк басып, бөтенләй минем яныма ук килде дә, буш кулы белән минем иңемнән кысып тотты. Булды бит, иптәш Расулев, сезне чын күңелемнән котлыйм, акыллым. Мин күкрәктән башыма кадәр ниндидер кайнар нәрсә күтәрелүен тойдым. Ләкин бу дәһшәт кайнарлыгы түгел, бу шатлык җылысы иде. Мин тиле кешедәй өнсез килеш тик урынымда басып торам. Агриппина Евграфовнаның миңа кәгазь тоттырганын да төштәге кебек кенә. Аның комиссияның сезнең үтенечне канәгатьләндерүе турындагы карары дигән сүзләрен дә стена аша ишеткәндәй генә кабул иттем. Мин һаман елмайган килеш язу юллары буйлап күзләремне йөртәм. Ләкин ачык кына берни дә күрмим, юллар, хәрефләр бутала. Ниһаять, якын итеп, янып киеп йөргән секретарь апаның кулын ашыгыч кына кыстым да, атылып, Мәскәү урамнарына ташландым. Хәзер Казанга кайтырга кирәк миңа. Кайтырга, әти-әниемне, институттагы дусларымны шатландырырга, үземә тизрәк имтиханнарны биреп, курстагы иптәшләремне куып җитәргә. Мин наркоматтан чыгу белән йөгереп Хәдичә апаларга кайттым. Вак-төяк әйберләремне портфелемә салдым, түр яктан нидер ямап утырган Хәдичә апа янына уздым. Сезнең белән саубуллашырга һәм исәп-хисапны өзәргә тиеш мин, дидем. Күрәсең, минем йөзмә чыккан шатлык чалымнарыннан ук Хәдичә апа сизенде булса кирәк. Яктырып, теләкчә булдымы барсы да, энем, диде. Барысы да. Нәкъ мин теләгәнчә булды. Рәхмәт сезгә, дидем мин. Әгәр сез өегездә тотмасагыз, мин берни дә майтара алмаган булыр идем. Мин булган акчамның билетка дигәнен генә калдырдым да, калганын аңа суздым. Гаеп итмәгез инде, Хәдичә апа, башка акчам юк. Үземә билетлык кына калдырдым, монысы фатир өчен. Әгәр астынсагыз, Казаннан җибәрермен. Хәдичә апа игътибар белән акчаны санап чыкты да, шул бик җиткән, диде. Һәм миңа 1 сумын кире кайтарып бирде. Юлда кирәге чыгар. Шул ук көнне гадәти вагонда Казанга кайтып киттем. Ул заманда поезд Мәскәү белән Казан арасын тәүлектән артыграк вакытта үтә иде. Мин иң эске, чемоданнар куела торган шүрлектә рәхәтләнеп йоклап кайттым. Эссе, тыгын, тынчу. Әйдә, теләсә ничек булсын. Барыбер поездның бөтен составында миннән дә бәхетлерәк кеше юк. Ура! Яшәсен гаделлек! Максатыма ирешеп кайтуым әтием белән әниемне дә шатландырачак, әлбәттә. Ә кайберәүләрнең шатланмавы да ихтимал. Хәер, ансыз дөнья сансыз. Миңа әле институт директоры ачу итеп 1 ел буена стипендия түләмәячәк. Ул әле минем Мәскәүдән алып кайткан кәгаземә дә ышанмыйча карар. Башта миңа килсен, аннан соң күз күрер диячәк. Аннан аңа кәгазь килгәч, 1нче курстан укый башларсың диячәк. Юк инде. Ничек итеп мин сыналган, кадерле иптәшләремнән аерылып калыйм? Җәйнең калган өлешен мин тапшырылмаган имтиханнарга әзерләнеп уздырачакмын. Имтиханнарны биреп, 2нче курска күчәчәкмен. 2нче курста кафедраларга таблицалар, рәсемнәр ясап акча табачакмын. Шул исәпкә укыячакмын. Менә шул. Моның белән генә сүз бетми икән әле. Мин әниемнең педагогия институтының кичке бүлегендә укуын әйткән идем. Дөнья гизеп, гомер буе югары мәктәп бетерү турында хыялланган әнием әллә кайда түгел, шул ук үзебезнең Казаныбызда бу бәхеткә иреште. Мин укырга кергән елны ул да институтта укый башлады. Башта читтән торып, аннан соң кичкедә. Һәм нәкъ мин институттан сөрелгән елны аны да чыгардылар. Мин Мәскәүдән кайтканда ул укудан мәхрүм ителгән иде. Ләкин хәзер курыккан юк. Мин инде хәзер әниемә үзем киңәшче. Без инде бу юлы туп-туры Мария Ильинична Ульянованың үзенә хат язабыз. Эшнең уңай барып чыгачагына беребездә дә шик юк. Шуңа күрә әниемнең иптәшләре һәр көн безгә килә. Нинди дәресләр, нинди темалар үтелгәнен әйтеп торалар.
Алар әниемә лекция конспектларын укыталар, бергәләп дәрес хәзерлиләр. Һәм чыннан да озакламый Мәскәүдән «Восстановить» дигән язу килә. Ул татар теле һәм әдәбияты бүлеген язучы Абдулла Әхмәт, Шәйхи Маннурлар белән бергә уңышлы рәвештә тәмамлады. Инде әтием турында. Мин Мәскәүгә китәр алдыннан, әти әле күптән түгел генә Кыргызстаннан 3 ел анда эшләгәннән соң кайтып, Когезга хисапчы булып урнашкан иде. Аның аксыл-сары төстәге лыпшырдык сасы тире тун алып кайтканын әйткән идем. Сәер генә гадәтләр ияртеп кайтты дидем. Мәсәлән, чәй эчкәннән соң чәй чүбен җилкә аша идәнгә тондыра, тәмәкесен түр башына утырган килеш тарта. Әйе, булары сүз арасында гына әйтелә торган нәрсәләр. Бу гадәтләрен әти тиз ташлады. Башта ул хисапчы булып эшләде, аннан читтән торып бухгалтерлар курсына керде. Ул арада элекке укытучыларны яңадан педагогия эшенә тарту өчен махсус курслар ачылгач, башлангыч мәктәп укытучысы булды. Ул гына канәгатьләндермәде аны, француз теле курсларына керде. Аны тәмамлап, Мөслим районында Симәк дигән авылда француз теле укытты. Шул ук вакытта чит телләр институтында читтән торып укырга тотынды. Ихтимал, ул аны тәмамлар да иде, тик сугыш башланды. Һәм әтиемнең сәламәтсезлеге моңа комачау итте. Менә мин гаиләбезнең укуга булган мөнәсәбәтен һәм шул юлдагы кичерешләрен күз алдымнан уздырам да, ирексездән үзебезне кыяларга үрмәләүче альпинистлар белән чагыштырасым килә. 1000 төрле газап-җәфалар чигеп булса да, уку, белем алу иң бөек максат итеп куелган. Күрәсең, ул барыбызга да кече яшьтән үк канга сеңгәндер. Әйе, безнең гаилә әгъзалары, ягъни өчебез дә шулай ук эскә үрмәләргә тырыштык. Ләкин бу күренгәнчә җиңел булмады. Кул-аяк тырнату, тырнак бармаклар сындыру, авыз-борын канату исәбенә булды. Мин хәзерге яшьләргә карыйм да, менә сез нинди бәхетле дим. Барыгызга да тигез рәвештә юллар ачык. Иренмә генә, тырыш кына. Бәхетеңнең үз кулыңда икәнлеген генә онытма. Әйе, үзем турындагы хикәятне очлыйсым бар бит әле. Мин Термездан кайтып төшү белән беренче эш итеп Марзияның яшәгән фатирына, Бишбалтага киттем. Тик андагы таныш әби, Марзияның хуҗабикәсе, минем белән бу юлы рәтләп сөйләшмәде. Аның миңа карамыйча гына мыгырдануыннан шуны аңладым. Марзия башка фатирга күчкән икән, әби исә аның кайда икәнлеген белми. Марзияны мин укырга кергәч, институтта укулар кызган бер чорда, кышкы сессия алдыннан мунчадан кайтышлый трамвайда очраттым. Башта күзләремә ышанмадым. Ул эчтәрәк, пассажирлар арасына баскан килеш бара иде. Ниһаять ышандым. Мин акны-караны абайламастан, юлымда очраган кешеләрне ярсытып, аларны өтә-төртә алга таба атлыйм. Марзия исә әллә мине күреп, әллә төшәргә вакыт җиткәнгә, үзе дә пассажирларны эткәләп алга уза башлады. Менә тукталышка да килеп җиттек. Ул ашыга-ашыга трамвайдан төшә, мин дә трамвайдан сикерәм. Марзия трамвайның узганын көтмәстән, юл аркылы кызу-кызу тротуарга таба атлый. Хәтердә, йөгерә атлый, сулышыма буылып, мин аны бер таш капка янында туктаттым. Ул миңа күтәрелеп карамады, бары тонык тавыш белән: «Мин кияүгә чыктым», диде. «Ә вәгъдә?» дидем мин тетрәнеп. «Вәгъдәң?» Ул дәшмәде, башын тагы да аскарак кына иде. Әйе, барысы да аңлашылды миңа. Авыр иде миңа, ләкин аркамнан бер йөк төшкәндәй җиңел дә иде. Авыр иде, чөнки алдады мине вәгъдәләшкән кызым. Җиңел иде, чөнки вәгъдәсез дустан котылдым мин. Һәр хәлдә эш миннән калмады. Үзем эшләргә тиеш нәрсәләрнең барысын да егетләрчә башкардым. Намус белән барлык көчемне куеп. Минем вөҗданым саф. Шул сәбәпледер, бәлки, Марзияны күңелемнән тиз арада йолкып ташлый алдым. Ул ясаган күңелдәге яралар артык озак газапламадылар. Мин әле дә андый вәгъдәсез кеше белән яшәсәм, барыбер бәхетле була алмас идем, дип уйлыйм. Кем белә, ихтимал, безнең арада чын, тирән мәхәббәт тә булмагандыр. Бәлки, шуңа күрә ул тиз онытылгандыр. Бәлки. Мин Термез шәһәреннән Казанга өйгә 34нче елның июль урталарында кайтып төштем. Тукта. Мин бу сүзләрне
әсәрнең башында ук яздым түгелме соң? Шулай язганмын икән. Бу китап шундый сүзләр белән башланган икән, димәк, вакыйгалар очланган, хикәят түгәрәкләнгән дигән сүз. Әлеге һәм башка аудиокитапларны Tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты. 2019 ел. 5-нче бүлек. Ләкин аның турындагы материаллар гел тискәре характерда гына түгел. Менә минем алдымда 1917 елда Вакыт типографиясендә басылган 105 битлек бер китап ята. Китапның тышына Шәйх Зайнулла хәзрәтнең тәрҗемәи хәле дип язылган. Китап бабамның вафатыннан соң бик ашыгыч рәвештә басылып чыккан. Әлбәттә, мин аңа артык ышаныч биләмәс тә идем. Мәшһүр ишаннар турында ниләр язылмаган ул чакта. Әммә игътибарымны һәм ышанычымны китапны чыгаручы, аңа кереш сүз язучы кеше уята. Ул атаклы галим, тарихчы Риза Фәхретдинов. Сүз башында ул түбәндәгеләрне яза. Русия мөселманнарының олуг әдәмнәреннән вә файдалы хадимнәреннән булган Шәйх Зайнулла хәзрәтләре ошбу 1835-1917 елның 2 февралендә Троицки шәһәрендә үз йортында әхле аулады вә акрабасы хузурында мәңгелек булган ахирәт йортына сәфәр итте. Үзенең әтбакларын, мөхлисләрен кайгы вә хәсрәтләргә гарык кылды. Шушы кадәр озын гомерне михраб берлә мөнбәр, мәсҗид берлә мәктәп вә мәдрәсә һәм дә китап уртасында үткәргән кеше хакында Аллаһы Тәгалә хәзрәтендә өметебез зур. Асырга дәрҗ итәр өчен дип хөрмәтле Муса Хаҗи җәнәпләреннән Шәйх Зайнулла хәзрәтнең тәрҗемәи хәлен үтенеп яздырып алган идем. Бу тәрҗемәи хәлне, әлбәттә, асарга дәрҗ итәчәкмен. Шәйх Зайнулла хәзрәт хакында башкалардан ишеткән вә үзем белгән нәрсәләр дә күп. Иншалла, шул нәрсәләрнең һәрберенә шунда әл-хәл кылсам кирәк ди. Аннан Зайнулла хәзрәт тәрҗемәсен язар өчен мәйдан бик иркен, мәвзук бик күп. Мәләхаза вә мөхакәмә урыннары күз күреме кадәр киң. Ләкин без Муса әфәнде рисаләсенә асас игътибар итәбез. Хакыйкать хәлдә Зайнулла хәзрәт хакында язылган нәрсәләрнең иң дөресе Муса әфәнде язган нәрсәләр булыр, иншалла. Ризаетдин бен Фәхретдин, Оренбург, 10 февраль 1917 ел дип сүз башын төгәлли. Риза Фәхретдинов әйткән Муса Хаҗи мәкаләсендә Зайнулла бен Хәбибулланың чыгышы белән башкорт куаккан руысыннан булуы әйтелә. 1833 елда туган, туган җире Троицки өязе, Тунгатар волосты, Шәрип авылы. Шәҗәрәсе Зайнулла Хәбибулла Рәсүл Муса, Бәйрәмкул Гашык Султанай Мурат, Тупай Уразгали Яншы Ятаби. Зайнулла 12 яшенә кадәр авылындагы мәдрәсәдә укый. Аннан Малай Муйнак авылына китеп, Әл-Шәйх Якуб хәзрәт мәдрәсәсендә белем алуын дәвам иттерә. 1851 елда Троицкага китә һәм анда Дамилла Әхмәт бен Халид Әл-Мәнгәри мәдрәсәсендә дәрес ала. Анда сәләтле булу аркасында 7 ел эчендә тиешле программаны уңышлы тәмамлап, 1858 елда Верхний Уралда Типтәр авылы Акхуҗага китеп, мәдрәсәдә дәрес бирә башлый. 1859 елда закон буенча имамлык итә башлый. 66 елларда
ул чәй сәүдәсенә керешеп карый, ләкин файда күрү урынына бурычка бата. Зәйнулланың барлык хыялы изге урыннарны зиярәт итү була. Бәхетенә каршы Казакның Җәббәс урыгысыннан булган Йыршыбай атлы бер бае вафат булып, аның өчен хаҗ кылуны Зәйнулла хәзрәттән үтенәләр. Бәдәл хаҗ өчен кулына 1000 сум акча төшкәч, ул 1869 елның 18 августында Истанбулга китә. Анда Әл-Шәйх Әхмәд Зиялетдин бән Мостафа Көмешханәви хәзрәтеннән дәрес ала. Шәйх Көмешханәви аңа шилләханәгә кереп ураза тотарга, анда һәр көн 100 000 тапкыр зикр әйтергә боера. Зәйнулла 40 көн буена ябылып ураза тота, зикр әйтә, кыскасы, шәйхнең боерыгын тулысынча үти. Шушы сынауларны уңышлы башкарганнан соң, бу сәфәрдә аның белән Муса хаҗи да була, Һиҗазга китә. Алар Искәндәрия, Тынта, Мысыр, Суис шәһәрләрен үтеп, Йынбук аркылы Мәдинә әл-Рәсүл Галия Исламга Рамазан шәрифнең 3нче көнендә барып җитәләр. Зөлкагыйдәнең 20-сендә Зәйнулла Мәдинәдән дөядә Мәккәгә китә һәм Зөлхиҗҗәнең 2нче көнендә анда була. Хаҗны башкарып, Җиддәдән пароход белән Истанбулга кайта. Анда Көмешханәви аңа Нәкышбанди тәрикасында мөритләр булдырырга фәрман бирә. Шул юнәлештә дәрес бирү өчен иҗазатнамә белән тәэмин итә. Кыскасы, аңа ишанлык дәрәҗәсе шулай бирелә. 1870 елның июнь башында ишан илгә кайтып, сентябрь айларында үзенең миссиясын башкарырга керешә. Тиз арада яраннар һәм иярүчеләр пәйда була, абруй арта, хәтта башка шәйхләрнең мөритләре дә Зәйнулла хәзрәткә күчә башлый. Бу хәлне автор Зәйнулла хәзрәтнең галимлеге һәм кешелеклелеге белән аңлата. Ләкин абруй арткан саен күрә алмаучылар саны да арта, узгандагы гөнаһлар да искә төшә. Ниһаять, Зәйнулла ишан өстеннән әләкләр ява башлый, төрле гайбәт тарала. Әләкләрнең бер ише Сәлимгәрәй мөфтигә җибәрелә. Шул ук вакытта эшне 2нче канал буенча да йөртәләр. Губернаторга язалар. 1872 елны Зәйнулла хәзрәт Уфага духовный собраниегә чакыртыла. Анда ишаннан сораулар алып, ахырда кул куйдырып кайтарып җибәрәләр. Ләкин юлда Златоустка җиткәч, губернатор әмере белән ул кулга алына һәм 6 айдан соң хөкем карары чыгарылып, этап белән Вологда шәһәренә сөргенгә җибәрелә. Юлда Уфа, Казан, Нижний, Мәскәү шәһәрләрен үтәләр. Вологда губернаторы моны Никольский шәһәренә озата. Шушы шәһәрдә ул полиция күзәтүе астында 3 ел яши. Хәзрәтнең карт анасы, балалары Акхуҗада кала, хатыннары үз янына килә. 1876 елны ишанның үтенече буенча аңа Кострама шәһәренә күчәргә рөхсәт бирелә. Ул шундагы татар бистәсендә 5 ел вакыт яши. 1881 елны губернатор Кржижановский рөхсәте белән ул сөргеннән котылып Акхуҗага кайта. Зәйнулла хәзрәт тоткынлыктан котылу хөрмәтеннән үзе өчен изге урыннарны янә зиярәт кылырга була. 1882 елны Муса хаҗи белән берлектә тагы хаҗга сәфәр итә. 1884 елны Троицкий шәһәрендә 5нче җәмигъ мәчет салдыручы Хәбибулла Габбасов хаҗиның һәм мәхәллә халкының теләге буенча Шәйх Зәйнулла хәзрәтнең Акхуҗадан Троицкига күчеп килүен үтенәләр. Хәзрәт бу үтенечне кабул итә һәм халыкның рөхсәте белән 23 апрельдә Троицкий шәһәренә күчеп китә. Мәдрәсәләр, кунакханәләр төзелә, Троицкийның абруе тагы да арта. Шул көннән бирле Зәйнулла ишан үлгәнче Троицкийда яши. Гаиләсе. Мусуфа һәм Мәхбүбә исемле 2 хатыны бар. Мусуфадан бер бала булган, ләкин яшьли вафат. Мәхбүбә Гатаулла кызыннан Габдрахман, Хибатулла, Габделкадир, Габделсабур исемле уллары һәм Кодрәтелгаян, Гайшә исемле 2 кызы бар. Шул ук китаптан башкалар язган мәгълүматларга да тукталыйк.
Габдулла Газиздән. Зәйнулла хәзрәтне сөргөнгә озатканда, полицеймейстер Вәликәй Дәүләтшин олау бирми. Ләкин юлда халык аны атлар белән авылдан авылга озата. Ишан кулга алынганнан соң халык төркем-төркем булып төрмәгә ябырыла. Бу хәл губернаторны аерата шикләндерә, чөнки аңа язылган доноста Ишанның дошманнары ул бик хәүфле кеше, төрек тарафдары, төреккә акча җыя, гаскәр туплый дип язалар. Ысулы җәдиднең таралуында Ишанның хезмәте гаять зур булганлыгын әйтә. Ишан хәзрәт билгеләгән мәҗлесләргә керү һәркем өчен ачык ди. Ул үзенең тәэсир итү көче белән меңнәрчә аталарны эчү бәласеннән коткарды. Бик күп гаиләләрне бәдбәхетлектән азат итте. Ул күп авыруларны дәвалады. Әгәр үзенең кулыннан килмәсә, авыруны докторга җибәрде. Зикер алырга кергән шәкертләргә сезнең зикерегез дәресләрегез дип кайтарды. Тормыштан ул хәбәрдар булган һәм бернинди файдалы яңалыкка каршы килмәгән. Вакытта басылган язмалардан. Зәйнулла хәзрәт эчке Россиядагы мәшһүр затларның иң улысы һәм абруйлысы. Гасырыбыз аның кадәр мәшһүр һәм абруйлы зат күрмәгәндер диелсә, ялгыш булмастыр. Троицкидагы Зәйнулла хәзрәт эчке Россиядә иң мәшһүр вә иң атаклылардандыр. Заманында аның сүзе һәркемгә закон шәригать иде. Мәрхүм тәрәккыят иясе булган хәлдә дөньяга киң карашлы. Вөҗданы кушса, шуны ачыктан-ачык сөйләде вә язып таратты. Бәгызе атрафында җыелган бер төркем риякар халыкның сүзенә ышанып, бәгызе хаталар кылса да, бу кара эш белән эшләнмәде. Ахыры гомеренә кадәр һәркем аны олуг бер шәйх, мөхтәбәр бер галим санап хөрмәт итте. Зәйнулла хәзрәт Казакъстанга дин вә мәдәният таралуга гаять биек хезмәт кылды. Зәйнулла хәзрәтнең берничә басылган әсәре дә бар. Булар гыйльми җәһәттән биек бер әһәмияткә ия булмасалар да, үз заманында сөелеп укылды һәм тиешле вазифасын үтәде. Булар арасында Зәйнулла хәзрәтнең Троицки гөләмәсе арасында ысул җәдиднең дәреслегенә биргән фәтвасы вә страхованиенең кирәклеге хакындагы фәтвасы иҗтимагый җәһәттән дә вакытында бик зур урын тоттылар. Троицки гөләмәсе һәм ысул җәдид исемле рисалә вакыт идарәсе тарафыннан кабат-кабат бастырылды. Тормыш газетасы да шундый ук сүзләр яза. Кояш газетасы Зәйнулла Ишан турында мәкаләне түбәндәге сүзләр белән бетерә. Киң холыклы, мәтәвазыйк, юмарт куллы, хуш мәҗлесле мәрхүм үзенең соңгы гомерендә дә мәдрәсәне онытмады. Аның матди җәһәтен тәэмин итү мәсьәләсен кузгатып, мәзкур мәдрәсәгә башлап үзе 10,000 сум һидия итте. Худаның рәхмәтендә булсын. Имам Кашшаф тәрҗемәни Кояшта булай дип яза. Зәйнулла хәзрәтнең милләтебезгә олуг хезмәтләреннән берсе аның ысул җәдидә мәктәпләрне тәрвиж вә химая кылуы иде. Ысул җәдидә Казан вә Оренбург кеби зур шәһәрләрдә вә гомумән Русиядә үзенә бик аз тарафдар тапкан. Исламиятның Мәккәдәге кебек гамма тарафыннан ифкар вә тарт кылына торган вакытларында мәрхүм хәзрәт сәясында ул инде Троицкида үзенә камил гражданлык хукукы алган иде. Дин исеменнән ысул җәдидә хилафына хәрәкәт иткән кешеләргә каршы Исмагыйль Гаспринский җәнәпләренең Зәйнулла хәзрәтне калкан итеп язган мәкаләләре әле дә хәтеремдә бар. Шулай ук остаз Галимҗан хәзрәт үзе башлап тәэсис иткән ысул җәдидә мәдрәсәсенә, сүз Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәсе турында. Зур вә яңа бина торгызганда беренче нигез ташын Зәйнулла хәзрәттән салдырып, Казанда да ысул җәдидәнең дини рәсмиятен тәсдиқ иттергән иде. Зәйнулла хәзрәтнең фазаиленнән бере аның остаз Шиһабетдин әл-Мәрҗани хәзрәтләренә тәрфигыллек итүе иде. Күп муллалар Мәрҗани хәзрәтләренә тәгаен вә аның мәслекләренә халыкны нәфрәт иткән заманнарда мәрхүм хәзрәт мәҗлесендә һәр вакыт аны дөрес табып,
ва китапларны карау белән җылы искә алып сөйләр булган. Бу хәлне бән берничә дәфкә күрдем. Йолдыз редакторы Хади Максудов яза. Мәрхүм шәригать исламияга бәни әдәмне кысарга һәм тыгызларга килгән мәҗбүри бер карарнамә дип карамый иде. Бәлки, хидаят ва ислах илә галәмнең дөнья ва ахирәт, рәхәт ва сәгадәт арттыру өчен килгән нәсихәтнамә дип карый иде. Шуның өчен күп муллалар һәм файдалы эшне мөмкин кадәр харамга чыгарырга тырышкан вакытта хәзрәт хәләлгә чыгара иде. Ислам бәни әдәмне җәберләр өчен килмәгән, бәлки, аңа һәр җәһәттән ярдәм итәр өчен килгән ди торган иде. Усул җәдидә белән укытуның файдалы булачагын бик тиз аңлаган иде. Шул сәбәптән усул җәдид тәртибе хусусында мәрхүм Исмагыйль Гаспринский җәнәпләренә тәкълид кылуны лазым табып, 1895 сәнәдә 2 мөгаллимен Бакчасарай шәһәренә җибәргән иде. 1897 елдан башлап үз мәдрәсәсендә усул җәдид белән укытуны башландырган иде. Хәзрәтнең бу эшенә бәлки бик күп мөритләрнең кәефе киткәндер. Ләкин ул мөритләренә үзе табик булырга тырышмый иде. Бәлгакыс һәр хакыйкатьтә мөритләрен үзенә табиб итәргә тырыша иде. Абделбари Батталдан мәрхүм дин ва мәгыйшәт тә мәкалә язу кебек эш белән гүзәл исеменә тап төшермәде. Төркия мәктәпләренә керүләренә түгел, рус мәктәпләренә керүләренә дә маник булмаган иде. Казакта нәшер ителгән мәкаләдән Зәйнулла исеме Казак обласларында җәелгән. Бүкәйлек, Урал, Тургай, Акмулла, Симай казакларының уку үз дәгән җаздары Зәйнулла хәзрәттә табатын булган. Сунан укып чыгып, илгә барып муллалык кылып мөгаллим, хәлфә булып казак арасында дин һәм гыйлем таралуына сәбәпче булган. Тормыш газетасыннан Рәхимҗан Атнабаев. Ул сөрген мөддәте эчендә бик фәкыйрь хәлләрдә калган, тарлыкның бик ачы читенлекләрен татыган, фәкыйрьлекнең, гаҗизлекнең хаятларын сынаган, төрле кешеләр белән янәшә булырга тугры килдегеннән мөгамәлә ысулларын өйрәнгән. Шуларның барысы бергә җыелып, хәзрәтнең әхлакына бик тәэсир иткәннәр. Аңар Аллага иман, нәфескә шик, яхшылыкка рәхмәт дәресләрен укытканнар. Анда хәзрәт бик күп калын китаплар укып чыккан ва шуның аркасында сөргеннән кайтканда көтмәгәнчә галим булып чыккан. Хәзрәтнең үлү хәбәренең иртәгесендә җомга көн җомгача мәдрәсәи Мөхәммәдия дәресханәсендә мәдрәсәнең шәкертләре ва хәлфә назирлары, шәһәрнең байтак имамнары ва гаяннан бер кадәр кеше җәмигъ газим булып берничә мәртәбә Коръән хатим итеп хәзрәтнең рухына дугалар кылынды. Соңра Галимҗан хәзрәт әсәрле рәвештә хәзрәтнең кыскача тәрҗемәи хәлен сөйләде. Аннан җиназа намазы укылды. Шул җомга бәгызе Казан имамнары укып, бөтен Казан мәчетләрендә акшам соңында намазларда укылды. Зәйнулла хәзрәтнең һәр көн сәгать 9дан ишеге ачылып, күрергә килүче хаҗәтле кешеләр хузурына керерләр ва мәҗлесләрендә булырлар. Мәҗлес иләгәчә дәвам итәр иде. Йөзләп кеше кабул итү салонында даим булыр. Киреп чыгучылар көненә берничә йөзләргә ирешер иде. Һәр кемне ачык йөз берлә каршылар, хәл-әхвәл сорашыр, хаҗәтләрен дә ида кылырга тырышыр иде. Хасталарына дәва бирер, мохтаҗларына ихсан кылыр, һәр кемнең мөнәсәбенчә йомыш-йомышлар. Әл-Хасыл гомере буенча халык файдасына хезмәт итеп, Хайрил нас әнфәгъфәм илля нас. Кул шәрифнең камил мәздакы иде. Аптека дәваларында истигъмал итеп бу эшне рәсми табиблардан мугайянә ва тасдиq итеп хөкүмәт тарафыннан махсус мөсәгъдә дә бирелгән иде. Гаят юмартлыгы да аерым зикр ителергә тиеш хасиләтләреннәндер. Хәзрәт тәрбиясендә көн кичергән фәкыйрь, тол, ятим ва дивана бик күп булып, хәер ва ихсанны хисаплап бирмәс.
Кесәсеннән учлап көмеш биргән вакыты күп иде. Бер вакыт Сибириягә күчеп китүчеләрдән 50 гаилә юлга акчамыз юк, шәфәгать итсәгезлә дигәннәрендә һәр гаиләгә 5 сумнан 250 сум биргәнен күргән идем. Хәнәсенең диварлары түшәмгәчә китаплар өелгән булып, гаҗәп рәвештә хафизалы. Шул кадәр китапның кайсы кай урында икәнен белер. Бер китап хаҗәт булса, бер сүз карарга кирәк булса, ул китап фәлән шүрлектә, фәлән урында, бу сүздә фәләнчә сәхифәсендә булыр дип, китапны шкафтан эзләү мәшәкатен калдырмый иде. 20 ел элек күргән нәрсәсен онытмас. Кирәкле китапларны һаман эзләп сорашып алып торадыр иде. Китап өчен акча кызганмады. Мәчет бинасындагы бакалия, гитария кибетендәге берничә мең мәблагындагы маллар хәзрәтнең мәдрәсәгә файдасы мисарыфына тотыла дип сөйләгәннәр иде. Мин кайбер күчермәләр ясаган китаптагы башка мәкаләләрдә дә Зәйнулла бабай турында бер үк диярлек нәрсәләр кабатлана. Шуңа күрә барысына да тукталуны кирәк санамыйм. Һәр хәлдә китерелгән мисаллардан мин бабамның кем икәнлеген, ниндирәк кеше булганлыгын төсмерли алам. Миңа шул җиткән. Өстәп бары шуны гына әйтә алам. Аның турында әтиемнән булмаса да башка кешеләрдән байтак кына хикәят вакыйгалар, легендалар ишеткәнем булды. Мәсәлән, Габдулла Мусич Рәсүлевтән түбәндәге ул үзе күргән вакыйганы ишеткәнем бар. Ишан хәзрәт акылына зыян килгән авыруларны да дәвалаган. Көннәрдән бер көнне бер рус бае Ишанга үзенең акылдан шашкан улын алып килә. Габдулла абый булай сөйли: «Мин ул вакытта хәзрәт янында идем. Аңа кунакларны кабул итүдә булышлык күрсәтә идем. Хәзрәткә әнә бер рус бае килгән. Улын карамас микән ди», дип әйтте. Хәзрәт авыруның рус икәнлеген белгәч, башта бик каты каршы килде. Русның хәзрәт аягына ятып үтенүенә дә игътибар итмәде. Ләкин соңыннан минем дә рус исеменнән үтенүемне ишеткәч йомшады. Арбага бәйләп салынган авыруны алып кергә кушты. Хәзрәт аны каршысына утыртып өшкерде, дарулар бирде, минем аша егетне ничек даваларга кирәклеген аңлатты. Бер елдан соң теге авыру әтисе белән тәмам савыккан хәлдә Ишанга рәхмәтләр әйтергә килде. Минем бабам турында сүз барганда, аның мәдрәсәсендә Мәҗит Гафуриның укуында искә төшергән идем. Әйе, аны мәдрәсәдә фанатик шәкертләр кыйнаган, анда бик җүнсез бер хәлфә дә булган. Әммә Зәйнулла бабай турында шагыйрьнең хурлап язган сүзен кем күрсәтә алыр иде икән? Инде Шайхзадә Бабичның Ишан хәзрәткә карата язган шигыре турында. Талантлы татар-башкорт шагыйре Бабичны мин кече яшьтән үк яратып укыйм. Әммә аның бабама карата эпиграмма язуын укыганым юк. Хәер, аның Ишанның олы улы Габдрахман Рәсүлигә язган эпиграммасын беләм мин. Ул анда: «Габдрахманыр Рәсүл, сиңа ишанлык зур мирас. Булсаң ишан, әфюн урнына гыйлем, әхлак өләш», дип яза. Мин бу юллардан авторның ишан, гыйлем, әхлак өләшүче иде дигән карашыннан башка нәрсә күрмим. Татар-башкорт казак шагыйре мәшһүр Акмулланың Зәйнулла бабайның якын дусты булганлыгы мәгълүм. Миңа бабамның бу ирек сөюче шагыйрьне якын күргәнлеге, һәр даим аңа химая кылуы да билгеле. Акмулла соңгы сәфәренә чыгар алдыннан Зәйнулла хәзрәт аңа ат бүләк итә. Шагыйрь үзе арба ясый, ниндидер явыз җаннар тарафыннан шагыйрь үтерелгәч, бабам аны җирли, үзе язып, кабер ташы куйдыра. Бабам турында ул Тибет медицинасын яхшы үзләштергән кеше дигән сүзләрне ишеткәнем бар. Аның турында халык арасында заманында төрле риваятләр дә ишетергә туры килде миңа. Мәсәлән, имеш кулга алынгач, аның аякларына богау сала алмый интеккәннәр. Имеш богау үзеннән үзе шишелеп торган. Имеш бабай гипноз көченә ия булган һәм башкалар. Әлбәттә, ул риваятләрнең бәлки барысы да уйдырмадыр. Аны шундый кодрәтле,
һәм галим кеше итеп күрергә теләүчеләрнең бер иҗат җимешедер. Ләкин шулай да бу, минемчә, халыкның аңа булган хөрмәтен чагылдыра булса кирәк. Кыскасы, мин Мәскәү урамнарында комиссия җавабын көтеп йөрим һәм уйланам. Нәсел-нәсәбем турында уйланмый хәлем юк. Ул елларда кеше үзенең яшәргә хаклыгын раслау, я инкар итәр өчен ирексездән ата-бабасына мөрәҗәгать иткән. Кем белә, бәлки мин нәсел-нәсәбем буенча җаваплы кеше буларак кирәкмәс, булмас эш артыннан йөримдер. Бәлки миңа мәһәр сугылган кеше буларак уку йортыннан сөрелүем белән килешергә, илдә барган бөек, зур эшкә шулай өлеш кертергә, бу шулай булырга тиеш дигән карарга килергә тиештер. Ләкин моңа күңелемнең кайсыдыр почмакларында каршылык кузгала. Мин дә бит әдәм баласы. Минем дә хокукларым нәкъ башкаларныкы кебек булырга тиеш дип дәгъвалый иде. Искәрмә. Соңгы вакытта бабама рәсми караш үзгәрә дип әйтергә була. Башкортстан галимнәре аның прогрессив бер шәхес булуын таныйлар.